Assalamu alaikum, muhterem din kardeşler. İsen sağlarmısınız? Bugün bayram, bugün şatlıq, bugün көңіллі сағатлар. Тәбрик етіп bu günlerini тілейбіз sizге сәғдәтләр. Моннан меңнәрчә еллар элек Гарәбстан дигән җирдә, Мәккә шәһәрендә бүгенгедәй матур бер көндә Габдуллах Габделмуталиб углы белән Әминә Вахаб кызының Мөхәммәд исемле угыллары дөньяга килде. Ләкин язмыш дигәнең шулай язган булгандыр инде. Бу бала яшьли, ятим кала. Үксезләрнең хәлен, үксезләрнең язмышын барыбыз да беләбез. Аларга бер кайчанда, бер кайда да рәхәт кенә булмаган. Һәр вакыт кыенлыклар аша узарга туры килгән. Әмма без шунысын да беләбез. Кыенлыклар аша узган кеше ул үзенең артыннан башкаларны ияртә. Алар өчен, башка адәм балалары өчен зур яхшылыклар, игелекләр, изге гамәлләр кылышан. Бу очракта да шулай була. Бүген безне әлеге мәхәббәт залга, бүгенге кичәгә, нәкъ менә шушы олугларның олысына булган мәхәббәтебез, хөрмәтебез җиде. Һәм без ышанабыз, бүгенге кичәдән соң безнең йөзләребездә иман нуры тагын да яктырак балкыр. Һәм инде бүгеннән без үзебезнең янәшәдәгеләрне, күрше-күләннәребезне, туган-тумашларыбызны шушы хак юлга, ислам юлына иңдерүдә тагын да үзебездә зуррак көч тоярбыз. Һәм бу безнең тырышлыгыбыз, бүгенге кебек аралашуларыбыз һич кенә дә юкка китмәс. Әйе, бүген без сезнең белән Мәүлид кичәсенә җыелдык. Бу күпләр өчен моңа кадәр эзләп таба җавап таба алмаган сорауларына җавап табу кичәсе дә булыр. Һәм әлбәттә инде без тагын бер мәртәбә үзебезнең нинди кавымнан икәнебезне һәм нинди юлдан баруыбызны һәм алай гына да түгел, үзебезнең хак юлдан баруыбызны инану кичәсе дә булыр. Инде мөхтәрәм җәмәгать, сезнең рөхсәт белән мин сәхнәгә иң беренчеләрдән булып изге сүзләр белән, Коръән сүзләре белән бүгенге кичәбезне башлап җибәрү өчен Татарстан Республикасы мөфтиенең беренче урынбасары Илдус хәзрәт Фәизне чакырасым килә. Илдус хәзрәт, рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه يا أيها الذين آمنوا صل عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد
سيد العرب والعجم وإمام مكة والمدينة والحرم وترجمان لسان السلاف والكرم وعلم الإنسان ما لم يعلم أصله نور ونسله آدم بعثه مؤخر وخلقه مقدم اسمه الشريف مكتوب على اللوح المحفوظ بياقوت الجوهر والقلم جسمه الشريف مدفون في المدينة المنورة والحرم فطوبى لمن رآه وتبعه ولمن أسلم منبع الشفاعة يوم الخشر والندم متبع الشفاعة للغاسين قائلا يا رب السلام يوم يا ليت اتخلنا تراب تحت القدم أمتي وأمتا يا ذا اللطف والكرم فينادي المناد من قبل الرحمن الأرحم قبلت شفاعتك يا نبي المحترم ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا حزن ولا ألم ثم رضي الله تعالى عن أبي بكر وعن عمر وعن عثمان وعن علي ذوي الكرم ثم رضي الله تعالى عن خادم الشريعة الإمام الأعظم وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين من الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين يا ربim şu mevlüt kişilerimizni, şu mevlüt meclislerimizni hayırlı meclislerden kılıp ya Rabbim şunda kelişlerge de şunda kelip jetmevişlerge de bereketini indir. İlk günleri bizge tanışlık bir, көңіл тынычлығы, жан тынычлығы, ғаилә тынычлығы, ғаилә бәрәкәте бир. Я Раббана хайырлысы белән шушы дөньяда яшәгәндә, синең сөекле тугры кулларың булырга, бу дөньядан иман белән үтеп китәргә һәм я Раббым, Расулың Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва салламның белән мәҗлистәш булып, Җәннәтел Әгъләдә бергәләшеп шушлай, Аллаһумма үзеңнең йөзеңне күрергә насыйп ит. Раббана آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله أكبر. Рәхмәт, Илдус хәзрәт. Мәүлидне без туу дибез. Инде шул уңайдан, менә Мәүлид бәйрәме уңаеннан безнең динебез һәм шушы Мөхәммәд пәйгамбәрнең шәхсе белән бәйле бик күп хезмәтләр бар. Һәм моннан меңнәрчә еллар иҗат ителгән хезмәтләрнең кайберләрен бүген без әлеге Мәүлид кичәсендә сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәргә тырышырбыз. Мәүлид көне дип аталган берсен хәзер укып китим әле. Туды пәйгамбәр, туды дөньяга шулай ук ислам нуры. Туды Коръәндә, туган җирдә фәсәхәт былбыла. Туды хаклык, туды шәфкать, мәрхәмәт ушбу көнне. Туды ям, туды бәхет ушбу көнне. Туды дуслык, иттифак, бирлек, азаклыктыр бу көн. Чөнки шәфкать диңгезе туды Мөхәммәд ушбу көн. Мәлгун иблис туплары бер-бер артлы тузылдылар бу көн. Йөз түбән төшеп сәнәм путлар бозылдылар бу көн. Җирне каплаган явыз кешеләр бетәргә булдылар. Каплагач әкрен генә дулкынланып нур диңгезе.
туды Мөхәммәд, туды рәхмәт җир йөзенә ошбу көн. Бар җиһан исә Гали зур тәңресенә ошбу көн. Ак, Гали, саф, мәрхәмәтле хак Расул туган көн бу. Аллаһыдан инде аңа рәхмәт әйтәбез ошбу көнне. Туды пәйгамбәр, туды дөньяга һәм ислам нуры. Туды Коръән дә туга җиргә фәсәхәт булбылы. Һәм менә шушы безнең шатлыклы мизгелләребездә халкыбыз тарафыннан электән инде төрле бәйетләр, мөнәҗәтләр чыгарылган. Алар телдән телгә күчеп, бүгенгә безнең көннәргә дә шөкер килеп җиткәннәр. Һәм бүген тагын шунсы күңелне шатландыра, яшьләребез, яшь башкаручыларыбыз ул мөнәҗәтләр нигезендә тәрбияләнә һәм аларны бүгенгә буынга да әле ирештерү сәләтенә ия. Менә шундай яшь башкаручыларның берсен мин сәхнәгә чакырасым килә. Гүзәл исемле булыр ул. Карап калыгыз, тыңлап торыгыз. Мин шанам үзенең көчле тавышы белән, үзенең менә шушы мөнәҗәтләре белән ул һичшиксез сезнең ихтирамны казанырга лаек. Гүзәл Рәхим ите. Bismillah deyip başlayman, tыңlar bulsan münecetini, Muhammed ümmeti için yaratkan 8 cennetini. İmanını özün sakla, bızık sözler bilen vatma, bızık sözler bilen vatıp, özün cehennemge otma. Bu dünyaga aldanmağız, aldamadı ol kimin erini. Jihan malın barda kalır, gafil bulunma şul günlerini. Dostlar gaybet silemegiz, gaybetçinin işi harap, gaybet silegen kıllarga, eşirmesler kevser şara. Saadetli bulayım diysen, mağrifetini alayım diysen, bir Allah'a yarım diysen, okuyur terkişin Kur'an. Bir Allah'a yarım diysen, okuyur terkişin Kur'an. Şirattағы münəccətinin ismi Dide Musa Bulaşaq. Rəhim etib tınlağız. Rabbim Allah Dide Musa, cennet bular miken mina, cennet bular sina Musa. Ata onun riza bulsa, Rabbim Allah Dide Musa, cennet bular miken mina, cennet bular sina Musa. Tuğanların riza bulsa, Rabbim Allah Dide Musa, cennet bular miken mina, cennet bular sina Musa. Kürşilerin riza bulsa,
Rabbim Allah dedi Musa, cennet bular miken minga, cennet bular singa Musa. Gariplerinin halini bilsen, Rabbim Allah dedi Musa, cennet bular miken minga, cennet bular singa Musa. İtken izgiligini bulsa, Rabbim Allah dedi Musa, cennet bulur miken minga, cennet bulur singa Musa. Gemelerin dürüst bulsa, Rabbim Allah dedi Musa, cennet bulur miken minga, cennet bulur singa Musa. Gemelerin ondan kilse, cennet bulur singa Musa. Gemelerin ondan kilse. Rahmet, güzel. Rahmet Bilgisayar. Qышқы түн, тынлық, суық тек ярты ай ақ күміш сүслі нұрын шәп тарата. Жер yüзі бар жиһанға йымшақ ем білән, елмайып, білмем, нидер зарығып күтә. Уйға шумған кең басу, урман, ялан, жилбәзәк тізілген ағашлар ем құша. Тізілішіп, кең күктә йылдызлар ята. Хак кіші ашқан қараңғылық пәрдәсін. Күк ишекләре ачылганнар барсы да. Хак кабул итсен ятимнәрнең яшен. Дөньяда калсын бары тик чынлык кына. Бер Худайның кәгъбәсен пак көч кыша. Бер дә кеше ишексез изге җаннар аңлагыз. Мәккә өстендә бөтен ак нур иша. Нигә күз салсаң, сиңа бер сер сөйли. Бар мөселман шатлыгы Мәүлид төнәп булар буди. Инде, мөхтәрәм җәмәгать, без әйдәгез әле хәзрәтләребезгә дә сүз бирик, мөнәҗәтләр белән вәгазьләрне аралаштырып алып барыйк. Хәзер без бергәләшеп Мәхмүд хәзрәтнең вәгазен тыңлаганда бакый һәм фани дөнья турында уйланырбыз. Үзебезнең яшәү мәгънәбез, ничек яшәүбез турында уйланып алырбыз. Мәхмүд хәзрәт, рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين Jirlerinin kuklarının Rabbisine bizni yoktan bar itüşege, bizni yoktan bar itip bizni Adam balası ittirip yaratuşege. Adam balası bulu bilen birge bizgeli tağı bir zor nimetini, zor baylıkını birgen, yani iman baylığın, İman nurun küngülleri bizge, yürekleri bizge, canları bizge indirgen. Allah Rabbimizge şükranaları biz, rahmetleri biz, maktavları biz bulsun. Hem şolay kuşu aylarda Mevlid ayın ismin algan, Rabi'l Avval aylarında dünyaya tuğan, özünün tışkı görünüşü bilen, özünün sileşuğu bilen, hatta özünün yılmayuğu bilen, sözleri bilen, amelleri bilen, bütün Müslüman dünyasına izgilikni, igilikni, bəxtni izləyən kişilərə örnək bulub durğan Muhammed Peyğəmbərə, Peyğəmbərimiz aleyhisselamğa salavatlarımız, səlamlarımız, hamdualarımız irişsin.
Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu, hürmetli din kardeşlerim. Allah Teala şuşu nurlu mevlüt ayları hürmetine, şuşu nurlu mevlüt aylarında itilgen salavatlar, dualar hürmetine, Allah Teala tenlerimizge şifa, canlarımızga tınışlık, mallarımızga bereket nasip etip, aldığı günlerde de şuşu ılı peygamberini, Muhammed aleyhisselam'ını üzümüzge örnek ettirip, yaşarga Allah Teala nasip etsin inşallah. Özünün kitabında Allah Teala şulay dip eyte. Euzu billahi mineşşeytanirracim ve enzelna aleykel kitabe vel hikme. Ey Muhammed peygamber, ey Habibim, ey siyikli Resulüm. Sana iki aybir birdim diye Allah Teala eyte. İki zorbaylık birdim. Birisi Kur'an bulsa, birisi hikmetti. Ey Muhammed aleyhisselam, sana iki ulu muciza, baylık birdim. Hazine bitmez, tükenmez hazine birdim. Birisi Kur'an, birisi hikmetti. Şundan da Allah Teala şuşu iki ulu baylıkını birdi. Muhammed diyen şuşu ulu şahıska, Allah'ın sıngı ilçisine. Birisi Kur'an idi, indi qabatlanam, ikincisi hikmet. Kur'an'ın nerse ikenligini biz barımızda bilemiz. Elhamdülillah, arağızda Kur'an'ı eybetlep okuyan kişiler de, hem indi küpten şuşu namaz yolunda, din yolunda bulgan kişiler de var. Kur'an digende anlaşılan nerse ikenligi. Ama hikmet digende, nersesin ol hikmet? Hikmet ol, yani Peygamberimizge birilgen bir nerse, es söz bilen küp eybirini anlatı. Es söz bilen, kıska cümleler bilen kişini gafletten uyatı seleti var idi Resulümüzde. Hatta ol bir kaya okumagan bulsa da, bir nindi mektep, üniversitet, institut, medrese bitirmegen bulsa da, kıska gına sözleri bilen, kişilerinin kungullerindeki, canlarındaki nurların ol yaktırtıp jibereydi. Bir tırlanın sözleri canğa rizik bulaydı. Yani hikmetli sözleri bilen ol kişilerini izgilikke uyataydı. Sizge kıska gına, şuşu hikmetli buluğunu anlatır için kıska gına Muhammed aleyhisselam arasında hem bir şul garabi arasında bulgan bir sırav bilen cevapını okup gitmekşi bulam. Onun hikmetli şahıs ikenligin bilip anlap üz vakitinde dünyanın dört pişmağından kişiler ağıldılar. Muhammed diyen bir şahıs var. Bari gali, kuri gali, sını gali. Kim iken ol? Kaysı birleri peygamberdi? Kaysı birleri sihirçidi? Kaysı birleri bağışçidi? Kaysı birleri Allah'ın dostudu? Nindirek kişi iken onun hikmetlerinden elişli bulu gali deyip bir şul dünyası bilen yaşayan bir garip kilgenidir Resulümüz yanına. Ey Muhammed dedi. Peygamberimizni Medine şehrinde taptı da ya Muhammed dedi. Min bir uzak yoldan kildim. Bir uzak yollar atlap kildim. Senin turunda bir küp yakşı sözler işittim. Hem benim kunglimde tulu bir savut kibik, kunglim, canım sıravlar bilen tulu. Bir küp sıravlarım var. Eğer de şu sıravlarıma jingil şegine min şul garabi derecesinde cevaplar versen, min sana bir rahmetli bulur idim di. Muhammed aleyhisselam aşık giz bilen yılmayı bilen eytti. Eyyi dedi. Eyyi. Sıravlarını bir, nindigine sıravların bulsa da, barısına da Allah'ın rahmeti bilen, rıhsati bilen cevap birimin dedi. Hem tiki garip eytti. Ya Resulallah dedi. Ya Resulallah. Uridu en akuna a'lemen nas. Min kişiler arasında en galimlerinden bulur gatireyim. Bir küp nerseni bilüşlerden, yani galim ismini almakşı bulam. Küp eybirini bilmekşi bulam, anlaytırgan bulurga tilim, nerse eşlim iken degende, Peygamberimiz cevabını bir kıska tuttu. İttekillah tekun a'lemen nas. Sen Allah'tan kork dedi. Kayağına bulsan da. Allah'dan kork, şuşa hisne, şuşa fikrini, şuşa sıfatını kungulinde barlıkka getir. Eğer de Allah'dan korksan, Allah Teala bir küp eybirini seni anlatır. Bir küp eybirini anlarga nasip eder. Hem kişiler arasında sen galim dandığını alırsın dedi. Tegi kişi sıravların devam etip etti. Ya Resulallah, bu sıravını belki küpümüz vergen bulur idindana. Uridu en akuna agnen nas. Kişiler arasında en baylarından bulur gatireyim. Ne seçlim iken ya Resulallah dedi. Peygamberimiz etti. Razı bul. Allah birgen eybirlerge razı bul.
Allah биргән нәрсәләргә канәгатьлек күрсәт. Әгәр дә күңелеңдә канәгатьлек хисен барлыкка китерсәң, синнән дә байрак кеше булмас диде. Чыннан да бит инде шулай. Кайсы бер кешеләрнең бик күп малы була. Кесәсе акча тулы дип әйтик, гади әйткәндә инде. Берничә йорты да була, машиналары да була. Әмма ләкин аның күңелендә канәгатьлек хисе булмаса, ничектер разыйлык, туклык хисе булмаса, аны бай дип әйтеп булмый. Бай булу юлының бер сәбәбе бар, ул канәгать булу. Канәгать бул. Ягъни хәрәкәт ит, тырыш. Аллаһ биргәнгә канәгать бул, кешеләр арасында иң байларыннан булырсың диде. Синнән байрак кеше булмас диде. Теге гарәп дәвам итте. Әй Аллаһның илчесе, мин кешеләр арасында иң гадилләреннән булырга телим. Нәрсә эшлим икән дигәндә, Пәйгамбәребез бик кыска җавап бирде. Үзең теләгән әйберне башкаларга да телә. Үзең бер әйбергә ирешәсең икән, башкаларга да шуны телә. Кешеләр арасында бик гадилләреннән булырсың диде. Гадиллек сыйфаты барлыкка килер синдә, шулай эшләсәң диде. Теге кеше дәвам итте. Әй Аллаһның илчесе, мин кешеләр арасында иң күп гыйбадат итүчеләрдән булырга телим. Гыйбадат инде ул намаз уку, ураза тоту, хаҗга бару, хәйр садака бирүләр, алар барысы да гыйбадат дип атала. Иң күп гыйбадат итүчеләрдән булырга телим дип сорау бирде. Шәхсән мин булсам, бәлки мин җавап биргән булыр идем, күп зикр әйт дип, күп намаз укы дип. Бик күп тапкырлар хаҗга бар дип әйткән булыр идем. Әмма ләкин мин ул, без ул, әмма ул Расул иде. Ул кыска җавабын кыска тотты. اعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Нәрсә генә эшләсәң дә, Аллаһ мине күреп тора. Аллаһ миннән разый булса, мин бөтен бердән разыймын дип уйла. Шушы фикер белән гамәл ит. Синнән дә күбрәк гамәл итүче булмас диде. Нәрсә генә эшләсәң дә, Аллаһ ризалыгы өчен эшлә. Һәм мине Аллаһ Тәала күреп тора бит дигән булып эшлә. Синнән дә күбрәк гамәл итүче булмас дигән иде Расулыбыз. Күрәсезме, бу гарәп 30-га якын сорау бирде. Мин әле барысын да укып бетерә алмыйм әлбәттә. 30-га якын сорау бирде. 30-сына да Расулыбыз кыска-кыска җаваплар бирде. Һәм бу гарәп 30-нчы сорауын сорап алганнан соң күзләреннән яшьләр акты. Я Расулаллаһ диде. Мин күп җирләрдә йөрдем, күп кешеләрне күрдем, күп кешеләр белән әңгәмә кырдым, күп кешеләргә сораулар бирдем, әмма синең кебек кыска сүзле, хикмәтле, йөзендә нур, күзендә нур, шундый кешене күрә алмадым. Әшһәду анна Мухаммадар Расул, әшһәду ан ла илаха иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ. Мин ваһлык итәмен. Аллаһ бердән бер Аллаһ бар, һәм син аның илчесе. Бу хактыр дип иман китерде. Инде Аллаһ Тәала, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәаләгә рәхмәтләребез булсын. Шушы олы хикмәт иясе артыннан баручы без. Әлхәмдүлилләһ, мөселман дигән исемне ул безгә өйрәтте. Ягъни минем артымнан йөрүчеләр, минем өммәтемдә булучылар, алар мөселманнар дигән исемне безгә бирде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәала безне шушы мин мөселман дигән исемгә лаек итсә иде. Расулыбызны һәм сүзендә дә, һәм гамәлендә дә үзебез өчен үрнәк иттереп яшәргә Аллаһ Тәала насыйп итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Рәхмәт, Мәхмүд хәзрәт. Мөхтәрәм җәмәгать, без кичәбезне дәвам итик. Тәңре безгә ял итәргә бәйрәм биргән. Шул бәйрәмгә серле, хисле бер ям биргән. Бәйрәм көннең иче тышы матурланып, шул көн сынык күңелләргә мәрхәм биргән. Бәйрәмдә ул бар дөньясын шатландыра, сәмәви ак нурлар сибә, җанландыра. Йөрәгендә ачы хәсрәт укларыннан изге кулы белән арчып сафландыра. Бәйрәм көнне җанга ява изге тойга. Әллә нинди ләззәт, хозур җанны шылгый. Зур Тәңренең каршысында сәҗдә кылып, гыйбадәттән, тәшәккүрдән күңел туймый. Инде без менә шушы гыйбадәт сүзләрен әйдәгез мөнәҗәтләр белән аралаштырып барып, сәхнәгә тагын бер яшь башкаручыбызны чакырыйк әле. Илгиз Шейхразиев исемле ул. Һәм аның чыгышыннан соң үзегез дә аны юкка гына бүгенге кичәдә катнашырга лаеклы дип сайламавыбызны аңласыз да. Илгиз Шейхразиев, Илгиз рәхимит. Assalamu alaikum.
Yaktı dünyаны taşlap gidermen Qarаңғы gürge meni bir gidermen Qarаңғы gürde qalır bir başım Resulullah biz bulur yoldaşım Uqiq biz namaz Dağlar kızargaç Niler eytir biz Qarşına bargaç Jirlerge kirmi Hiç kimi qalalmay Fakirday barı Hiç kimi qıtılalmay Xudayım aytır Qasıya qıllarga Ölmezsem barim Tövbe qılarga Bu dünya o'tgan bir qarag'anida Ketar bizda g'aziz tug'anlar Ketar bizda g'aziz tug'anlar Рәхмәт, Илгиз. Әле Илгизнең мөнәҗәтләре, бәйетләре бар, аңа тагын сүз бирербез. Моннан меңнәр еллар элек язылган хезмәтләр дип сүз башлаган идек кичәбез башында, әйме? Менә шул хезмәтләрдә мондый юллар да бар. Мөхәммәд пәйгамбәргә багышланган юллар ул. Ул гына бу дөньяны башлап агарткан нур белән. Ул гына юлсыз кешеләрне җибәргән юл белән. Ул җыйган азгын гарәпләрне өйрәткән хак сүзен. Ул бу дөньяга төшендергән мәхәббәт ни икәнен. Кем бара хак юл белән? Хаклык, хакыйкать нәрсә ул? Ул гына бу дөньяга берлек сүзен салган кеше. Ул гына тик иң элек хөрлеккә юл алган кеше. Ул бу дөньяны наданлыктан азат иткән кеше. Ничә миллион дошманын җыйган, аларны туган иткән кеше. Мөхәммәд пәйгамбәр, аның безнең тормышыбыздагы роле. Ислам баласы һәм Мөхәммәд пәйгамбәр. Менә шулар хакында безгә тәфсилләп бәйнә-бәйнә үзенең вагызында Сөләйман хәзрәт аңлатыр. Сөләйман хәзрәт, рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Barcha rahmatlarimiz bizni yo'qdan bor etgan Alloh taolo bizga bo'lsa edi. Bütün buyuk izgi duolarimiz, salavatlarimiz, salamlarimiz shu muborak kechada Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga bizdan erishsa edi. Har birimizga uning shafaatine erishirga Alloh nasib va muyassar qilsa edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam to'g'rida izgi kitobida Alloh subhanahu va taolo as-siziqlab aytgan vaqtda ayta: Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ey Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam, biz seni kishilik dunyosi bilan gina cheklanmadik. Kishilarga gina rahmat etib jibarmadik. Bütün g'alamlarga buyuk bo'lak etib jibardik di. Ham ana Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tarixidan biz ko'ramiz, ham ul bizga shusha so'zlar, ham Payg'ambarimiz bilan bo'lgan xallar kelib jetgan. Shularni silab ketik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning g'aziz shakirti G'imar tikli G'imar, agarda men payg'ambar bo'lmasam edim, G'imar loyiqli bo'lar edi payg'ambar bo'larga deb aytgan G'imar to'g'rida siylagan vaqtda G'imar bik tuban xilqqa iyatirgan kishi bo'lgan. Ham shuluq vaqtda ondan bütün kishi qo'rqa turgan bo'lgan Makka shaharlarida. Ham ul bik axloqsiz, bik tartibsiz kishi bo'lgan. Ham shuluq vaqtda kunlarning bir kunida erlar jiyilishib turgan yerda shusha payg'ambar to'g'rida so'z ketgach, Umar jigilgan hayvonni ko'radi, yanında basib tara, shuni dilbegasindən tutar. Ham ayta, agar da bu hayvon Muhammad ismli zot ortidan iyarsa, Umar tikli Umar bir qachonda uning ortidan iyarmas deb ayta. Shul vaqtda Qurayshlarning bir irati ayta: "Ey Umar, shul xatli maqtanmali, sening singling bilan kiyaving payg'ambar ortidan iyardilar" deb aytgach, Umarning
bütün taşkınlığı, bütün менә шушы каралыгы пәйгамбәребезгә карата туа. Һәм ул пәйгамбәребезгә зыян салырга китә. Һәм инде пәйгамбәребез турында сызраганнан соң Гомәр белә, ул пәйгамбәр, ул менә шушы Гомәрнең сеңлесенең йортында икәнлеге, сахабәләргә Коръән өйрәткәнен. Зыян салырга, пәйгамбәрне үтерергә килгән пәйгамбәр, шушы Гомәр пәйгамбәр булган җиргә килә, ишеген шакый һәм шунда сеңлесе ача. Куркып куя Гомәрне кургач. Һәм Гомәр шушы сеңлесенә каты итеп кулы белән айкап җибәрә. Айкап җибәргәч һәм шушы сеңлесенең каны китә. Каны китеп Гомәр ничектер иреп куя һәм инде туганына зыян салганын күреп, аның янына юнәлә. Һәм аның янына пәйгамбәрбез чыга. Гомәр менә шушы пәйгамбәрне үтерергә һәм зыян салырга килгән Гомәр пәйгамбәребезне күрә. Нурлы йөзен, елмаюын күреп, шаккатып пәйгамбәребезгә басып карап тора. Күпмедер мизгел үткәннән соң ул әйтә: "Ашһаду ан ла илаха илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ." Син хакыйкый кеше икәнсең. Синең юлың да хак, йөзеңдә синең нур да бар. Син якты кеше икәнсең. Мин синең Аллаһны кабул итәм һәм синең артыңнан иярәм, синең шәкертләреңнән булам ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сүз дә әйтмәгән, бернинди вагаз сөйләмәгән, нурлы йөзе җиткән, аның бәрәкәтле карашы җиткән, аның янында басып торуы нурлы саф кешенең Гомәрнең күңелен, таш булып каткан күңелне иреткән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә күчкәннән соң, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә күчкәннән соң мәчеттә утырган вакытта Мәдинә урамында тавыш чыга. Тавыш чыга да һәм пәйгамбәрбез үзенең шәкертләре белән мәчеттән чыга караса, бөтен кешеләр таралалар. Әйтерсең бөртекләр идәнгә шешелгән кебек, тирә-юньгә бөтен кеше куркудан тарала башлай. Пәйгамбәрбез берсеннән сорый: "Ник тараласыз?" ди. Анда берәүнең ди, җигә торган хайваны диясе кытырында ди. Гарәпләрдән белеп була, әгәр дия кытырынса, ул кешене үтермичә туктамый икән. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы дия каршысына барды. Пәйгамбәрбез шушы кытырган хайван янына барган вакытында барды, адымын бетерде һәм утырды Кәгъдә дәрәҗәсендә, намазда утырган кебек. Һәм шушы дия кытырып килгән дия пәйгамбәр янында туктады һәм тезләнә башлады. Диянең тезләнгәнен күргәнегез бардыр. Беренче ике аягына басты һәм утырды һәм авыр итеп сулап башын пәйгамбәребезнең итәгенә куйды. Һәм кытырган хайван да пәйгамбәр алдында, пәйгамбәрнең нуры, бәрәкәте алдында нишләде? Кытырган хайван да басылды, тынычланды һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы диянең муйнына ышкыганнан соң әйтте: "Бу дия кем иясе?" ди. Бер бәдәви чыкты, минеке ди. Дия миңа зарлана ди. Син ник диеңне ашатмыйсың, хакын чыгармыйсың. Бу бәндә минекене тине эшләтә. Миңа хакын бирми. Валакин шул ук вакытта минем хәлләрем дә юк. Шуңар күрә мин нәрсә менә шушы хәлемнән чыкканга күрә шушындый хәлдә булдым, я Расулаллаһ ди. Шушы хайванның хакын күрегез дип әйтә. Хәтта кытырган хайваннар да пәйгамбәребезнең бәрәкәтен, нурын күреп тынычланганнар. Пәйгамбәрбез Мәдинә шәһәренә күчеп килгәннән соң, инде мәчет төзелгәннән соң, җомгалар сөйләгән вакытта ике таш өстенә басып, Минбәр өстенә, ике таш өстенә басып, сындырылган таякны, агачтан сындырылган таякны кулында тотып, җомга сөйли торган була, вагаз сөйли торган була. Инде яңа минбәр әзерләнгән шушы ике ташны мәчеттән чыгарып куялар һәм шушы пәйгамбәребезнең мөбарәк куллары тоткан таякны мәчет читенә куялар. Шул вакытта көннәрнең бер көнне азан әйткәннән соң иртәнге намазга кергән сахабәләр тавыш ишетәләр. Мәчет эчендә һәм мәчет янына якынлашкач, мәчеттән ниндидер тавыш килгән ишетәләр. Туктамыйча шушы тавыш килә намаз укыган вакытта да. Һәм моны һәрбер кеше ишетми калмый. Бөтенесе дә ишетәләр шул ук вакытта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да ишетә. Инде менә шушы фарыз намазларын, тәсбихларны, зикрләрне әйтеп бетергәннән соң, мәчеттән чыккан вакытта пәйгамбәр сәйер генә уң якка китә. Һәм шушы куелган таяк янына якыная һәм таягын кулы белән ала. Тынычлан таяк ди. Менә ул мин ди. Аллаһның илчесе пәйгамбәр Мухаммад. Тынычлан, җылама ди. Һәм янында басып торган сахабәләр аңладылар, шушы таяк пәйгамбәребезнең кулларын, мөбарәк кулларын сагынган икәнлеген. Һәм пәйгамбәрбез шушы таякка, менә шушы агачтан сындырылган таякка кеше теле белән мөрәҗәгать итте. Эй таяк, теләр идеңме син минем Мәдинә бакчамда агач булып үсеп, миңа үзеңнең җимешләреңне ашатырга яки теләр идеңме син Фирдәүс җәннәтләрендә аяк асларымда агач булып атырга дип әйткәч, таяк кеше тавышы белән:
сағынған ағашлар да, таяклар да Пeygamberimizin қолына сағынганнар. Günlerden bir günü iki şehriyar Abu Bakr hem Ömer bilen Peygamberimiz Uhud tağı yanından ötüp bargan vakitte Uhud tağına mineler. Hem Uhud tağı titri başlay. Şol vakitte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem utrada hem Uhud'a kolu bilen tiye. Tınışlan Uhud, tınışlan. Senin istinde Allah'ın ilçesi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyip aytik biz. Muhammed tıra hem iki şehit. Birsisi Abu Bakr, ikincisi Ömer tıradı. İsen bulgan vakitte de Peygamberimiz ni yazmış bilen uleşeklerin bilip tırgan. Muhterem cemaat, hakikatte de Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün galemlerge büyük bulak ol. Allah'ın bulagi ol. Şoňar muhabbetli bolayık, şoňar salavatlar aytik. Şonu sağınıyık. Biz indi anın bilen yaşamadık. Ahirette bolsa da görüşürge. Allah Teala nasip müyesser kılsın. Layıklı bolayık Peygamberimizin şefaatine erişip anın artından cennetlerge kirege. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Rahmet Süleyman Hazret. Muhterem cemaat, indi Peygamberimiz bilen beyle biz Вағазны тыңладық. Хәзер исә менә сәхнәгә чыгып мөнәҗәтен тапшырачак безгә бүләк итәчәк ханым да нәкъ менә шушы теманы сайлаган Хәмисә ханым Бегичева. Ул үзенең мөнәҗәтен бүгенге кичәдә сезгә, сез кардәшләргә бүләк итәргә тели. Хәмисә ханым, рәхим итегез. Ул Гализат үммәтеннән булгычы без бәндәләр. Бу мөкаддәс көнне, айны котлыйбыз чын күңелдән. Рухына 100 000 салават илә сәлам. Мәрхәбә я, мәрхәбә. Туды Рәсүл җир йөзенә, дөньяны нур каплады. Құтқарып қараңғылықтен бізні Аллах сақлады. Аллахының досты сен, Мұстафа Мұхаммад, бізге шәфәғатші сән Мұстафа Мұхаммад. Син Аллахның хабибі, günahlarının tabibi. Her kim seni yad etti, ey Muhammed Mustafa. Күп рәхмәтләр булсын сиңа, күп сәлам булсын сиңа. Шәфкать әйләсән безгә, я Мустафа Мөхәммәд. Саллаллаху галә Мөхәммәд, саллаллаху галәйһи ва сәллим. Аллаһумма салли ала ва сәллимә ва Мөхәммәд ва барик алейхи. Resul ismi İslam canı, kükrəgində saklanı. Kuşkanın tut dahiyanın, izge mevlid ayı tudu. Jir yüzünde bayram itey, barşa Müslüman bugün, güya 550 milyon, barda bir tuğan bugün. Karşı alık mevlidini, ya Muhammed Mustafa. Salavat eytip ervahqa, selam eytəbiz sina. Sallallahu aleyke ya nur, sen Muhammed Mustafa.
Бәхетле біз мүсілманнар, мүсілманлық хақы бізде. Шариғаттан адашмасақ, біздің юлларыбыз яқты. Я бәнді, Allah rızası için, hak rızasına tevekkül her işin. Niyetin bulsa eğer dürüst senin, pak sıfatların cıy peygamberinin. Kur'an okup din öğretken dostlarına, aşık yüz ile karagan düşmanına, hakikatni söylerge hiç korkmagan, buysungan ul Hak Teala kuşkanına. İltifatsızlık görsetmi fakir deyip, ise gitmi dereceli bu boy deyip, kişinin gaybı bulsa yüzüne ırmıy diyeydi, yüzge uru üzü gayb. Mevlid oku izge iş izgi sabak, hem jumartlık kıyılsana zor savap. Şının көңілден hürmet etsek Mevlidin, Rabbısından tabar ol maksudin. Yaratılgansız deyip uylayım Resulullah'ın nurundan. Gözlerim sizini izledi, Көңелім izlep taptı sizini. Elhamdülillah. Бек зор рахмет, Хамиса ханым. Нәқтүн ортасында тәңірі шешті жерге бақ нұрын. Шумды дүния күтсі нұрға қалмады хишбір орын. Ялт етіп, көкнің қапысы ашылып кетті кенет. Нурани басқыш сызылды һәм тағын көктен кенет. Түшті дә барша мәләйкләр тізілді сафланып. Ұшты бітті бар нашарлық, қалды дүния сафланып. Исмәді жел, ақмады су, түн қабірдей тын еді. Мәлғун иблис һәм аның иптәшләре тұтқан еді. Әнә шул рәвешле хидаят қияшы безгә хак юлда бер ярдәм, бер юл күрсәтте. Инде безгә алга таба юл күрсәтүче һәм менә шушы юлыбызның хак икәненә инандыручы шәхсебезне сәхнәгә дәшәсем килә. Илдус хәзрәт Фәйезнең вәгазен тыңлыйк. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İsiyiniş, en kadirli izgi Mevlid ayı geldi. Müminlerge şatlık birgen izgi Mevlid ayı geldi. Şuşu dört yoldan тұрған bir kişkine şiir, hatta bizning sahnabizning төрінде yazılıp koygan izgi Mevlid ayı deyip bilgirte тұрған kişilerinin bereket bire тұрған, her bir işlerinde, her turmuşunun her mizgilinde bir oңышларға eriştire тұрған vakitlar geldi. Ne için şolay zorlaybızsın biz anı? Ne için Mevlid ayı deyip bizning halk her vakitte da şuşu günlerini, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğan günlerini oluluy, zorluy diyen sırav tuğa her vakitte da. Çünkü Allah subhanahu wa ta'ala şu dünyaya özünün bir süyüklüsün,
үзенең иң кадерлесен, үзенең иң якын булган bütün 18 мең галәмгә рәхмәт буларак әйдәп баручы, шушы караңгылыктан, бузыклыктан коткаручы Пәйгамбәрен Мөхәммәд саллаллаху алейхи вәссәләмне китерде. Рабигъл әүвәл Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вәссәләм шушы айда туган, шушы айда вафат та булган. Biz bilүебезчә, һәрбер кешенең шулай һәр вакытта да әгәрдә чыннан да тәҗрибә кылып карасак, һәр вакытта да кеше кайсы вакытта туса, шул вакытка чамалабрак бу дөньядан китеп тә бара. Кояш исәбе белән генә түгел, ай исәбе белән. Атнаның кайсы көнендә бу дөньяга килсә, шул вакытында бәлки күбесенчә китеп тә бара. Кайберләр әйтә, ул бит анда тумаган, ул бит аны ул вакытта булмаган. Нишләп аны шушы көндә, нишләп бу көндә аны хөрмәт итәргә кирәк дигәндә без әйтәбез, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вәссәләм килгән көнне без бергә җыелышып, бергәләшеп Аллаһ Тәгаләнең әйткән Коръән-и Кәримендә саллу, ягъни бергәләшеп салават әйтегез, ва саллиму, бергәләшеп сәламнар җиткерегез. Фазкуру, бергәләшеп җәмәгать белән зикр кылыгыз дигән сүзләренә кулак салып, һәр вакытта да шуны үтәргә ашкынабыз. Чөнки җәмәгать, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җәмәгатькә бәрәкәт бирәм диде. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вәссәләм дә бу дөньяга тугач, Әминә анасы, баламны югалттым ди, аңыма килдем дә, кая икәнсең, кайда китте икәнсең бу балам, кайда булыр икән дип тирә-ягыма карасам, әллә алып киттеләр микән шушы минем янга килгән фәрештәләр, шушы хур кызлар дип эзләгән вакытта бер чатта карасам, сәҗдәгә киткән шушы туган бала һәм нәрсәдер пышылдый, нәрсәдер әйтә, уммәти, уммәти дигән мәгънәдәге сүзләрне ишеттем. Ягъни уммәтим, уммәтим дип, мин үзем дигән сүз түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вәссәләм һәр даим тормышында яшәгән вакытта, хәтта ачлыктан инде ишенә корсакны сизәр өчен, җыгылмас өчен таш бәйләп йөргәндә, ашарга булмаган вакытта да уммәтим диде. Әбу Хурайра радиллаһу анһу, без бик ач идек. Шул вакытта, аптыраган вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вәссәләмгә бер чүлмәк сөт китерделәр. Шушы сөтне иң мохтаҗ булганнар арасында бүлеп бир, ичсеннәр, шушыннан туклансыннар дип әйтте ди. Һәм инде үзе капмыйча, үзе бер тәгам да капмыйча шуннан миңа бирде. Иң мохтаҗ, иң каты ашыйсы килгән кешене иң беренче ашат. Әй Расулуллаһ, миннән дә катырак ашыйсы килә торган кеше юктыр бунда дип ишемнән уйлап куйган идем шул вакытта. Үзең ич дип әйтте шуннан соң ди. Ягъни уммәтим диде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вәссәләм. Үзем димәде. Кыямәт мәйданында да һәрбер пәйгамбәрләр нәфси, нәфси, үзем генә дип торганда, Мөхәммәд саллаллаху алейхи вәссәләм уммәти, уммәти, минем җәмәгатем, уммәтем дип торыр. Һәм шафаат кылыр. Аллаһның рәхмәте белән, Аллаһ Тәгаләнең кушуы буенча. Иншаллаһ Тәгалә. Шуңа хөрмәтлибез. Ул безгә ниһаят дөнья пычраклыкка, бузыклыкка батканнан соң бер нур алып килде. Нур димәк, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең бу дөньяларны яратыр алдыннан 70 мең ел элек bütün нәрсәләрнең тәкъдирен кылып куйган вакытта шушында бер нур яратты иң әүвәлдән. Шул нурны урталагай бүлде дә bütün галәмнәрне, җәннәт җәһәннәмнәрне шушы яртысыннан бар кылды һәм икенче бер яртысын киләчәк Хәбибем өчен калдырдым диде. Аны бу дөньяга китерәм, аны шул нурдан яратам диде. Асылы шуңа күрә нур дибез. Җисме аның әдәм баласы булса да асылы нур. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы нурны җибәрде дә шушы нур белән яктырттым ди бу дөньяны сезгә, сез туры юлда булсын өчен, сезнең өчен килде ул. Сезне караңгылыктан туры юлга чыгарыр өчен ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай
yukarı dereceye köterdi. Habibim dedi. Adem Aleyhisselam'a can örgenden soň Adem Aleyhisselam cennette bulgan vakitte cennette yolgışıp İpteşi Hava radıyallahu anh bilen dünyaya sürülgen vakitte ya Rabbim, ya Allah'ım, üzünün habibin, süyüklün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine meni gafu etti. Sen işep onun hürmetine deyip soruyorsun digeş, Adem aleyhisselam'a aytkeş, koydan bilesin onun kilesin digeş, sen mena can ürgeş gözümni açıp jiberuge karşımda levh-ül mahfuzda yazılgan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen kelime-i tayyibeni kurdum. Allah Teala'nın ismi yanında nindedir bir zat Muhammed isimli zatның ismi bulgaç Allah Teala bilen yeneşesinde şul Allah Teala'nın ismi bilen yeneşesinde şul isimni kurgeç dikmege gene tügüldür dip uyladım di. Demek dünyaya minnen de artıqraq bulgan, derecesi bilen minnen de yugarrak bulgan bir zat kileşek dip şundan soň köňülime kirdi. Sen şuşunu köňülime düşürdün. Ya Rabbim di Adem aleyhisselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge bu dünyaya kelip nurun Allah Teala'nın nurunu getirdi. Şuşu nurunu her bir mümin Müslümanğa Allah Teala tapşırdı. Şuşu nur beraberine biz mine şuşunda jiyil aldık. Niçin? Çünkü kimde kim birgeleşip koşulup salavat eğitse, yani kimde kim bir yüzü eğitse indi. Başta. Eğer bir yüzü eğitse bir salavatını kökteki bütün ehiller şuşunlarga salavat eğitirlerdi. Kökte sanap bitirgisiz bir hesap ferişteler Allah Teala'nın ehilleri, yakınları, yakın bulgan indidir zatları Allah subhanahu teala bar kılgan. Onlar salavat eğitirler. Eğer de cuma gününü eğitse 100 tapır özüne salavat eğitirlerdi. Bizden indi Allah'ın rahmeti bilen mine akşamdan soň cuma kirdi. Biz atna kişinin cumaya karşı bulgan şu kişinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ne iske düşürüp onu kaybirleri eğiti elbette. Onu bitinde bir tuktavsız eğitirge kerek salavatlarını. Gün sayın iske düşürürge kerek bit. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ne bulay jiyılıp otururga kerek tügül. Bulay yaramaz, nersege jiyılırga kerek degende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü ütkermegen bit. Özü onun işi nersede bulmagan doğan günlerin, mevlütlerin ütkermegen degen kişilerge biz aytamiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem atna sayın ütkere doğan günün. Yılga bir taptırgana tügül. Ya Resulullah nişepsin düşembe hem pençişembe günlerin uraza tutasın digeş min şuşu ulu ibadet bilen özümnün doğan günümnü hürmetliyim çünkü min düşembe gününü doğanmın di. İkincisinde ferişteler hesap bilen Allah Teala huzuruna köterilgen vakitte şuna göre Allah Teala benim izgiliklerimni kabul etsin deyip ulu ibadet bilen Allah Teala'ga müracaat etemdi. Endi biz birgeleşip şuşlay jiyilubuzning sebebi elbette biz gün sayın, namaz sayın, 5 farz namazında, şulay yok nefillerimizde, bulayda, korkup gitsek de, bir nindidir şatlık gitsek de, Allahümme salli ala seyyidine Muhammed diye beytip koyabız. Ama indi cemaate bereket. Birgeleşip Allah Teala'nı iske düşürgenden soň, Ya Rabbim dualarımızını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge de jitkir. Ya Rabbim, Allah'a şükür, min onun ümmetinden, Allah'a şükür, ol benim hatta günah kılsam da şefaatçim bularak, meni ya Rabbim, senin karşında şefaat kılaşak deyip biz suyunabız. Her daim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le iske alıp, her daim onarga oşarga tırışabız. Her daim biz onun yolundan, onun sünneti bilen yaşarga barırga tırışabız. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tuğda meşrikten bu İslam'ın kıyaşla yol dikip, Tuğda etraflarına nur, Tuğda cihanına bakıdı. O kıyaşta var idi hikmet ise, hikmetli nur. Çünkü hikmet sır bilen doğan idi bizning Resul.
Хак Тәгалә Җәбраилгә индереп үз Коръәнен тармар итте җир йөзенең ялганын һәм ботларын. Хак белән ботлан сугышы дүрт тарафта шау итеп. Тордылар һәрбер үз сүзле дошманнар гыйнадан тау итеп. Тәңредән һәрбер зарурат вакытында Коръән килә. Бер аят Коръәнгә инкар берлә мең дошман килә. Шул рәвешчә күр, мәшәкать чиктә хак безнең Рәсүл. Чөнки хаклык дошманы һәр якта тулган сак вә сул. Күп җафа тарткач бөтен гомеренчә үз вакытында ул ачты һәр якларда исламдагылар өчен иң якты юл. Бардылар шул юл белән чын эш өчен сүзләр сөйләп. Калды дошманнар һәр якта аз һәм бик сирәк. Безне юлыбыздан яздырырга теләүче дошманнар, алар Алла берсә киләчәктә дә безгә каршылык күрсәтә алмас. Чөнки күңел сөенеп туймый. Яшьләр без генә түгел, балалар арасында да менә шушы бөтен барлыгы белән Пәйгамбәр күрсәткән юлга, ул безне күндергән юлга баскан балалар бихисап. Менә шуларның берсен үзе дә нурлы һәм менә аның чыгышы да, аның тавышы да безне илаһи бер нурга күмәчәк. Без бер егетне, яшүсмер егетне чакырыйк әле сәхнәгә. Газинур исемле булыр ул. Газинур, рәхим ит. Авыр уйларда калсаң, өмет тотар кулыңнан. Яхшылыкка ияреп, изге юлдан барыкчы, бәхет шатлык табыкчы. Дөнья киң сәхрә, тормыш кадерен аңлыйкчы. Дуга кылыйк без, бәхет китмәсен. Дугалар кылыйк, өмет китмәсен бездән. Дуга кылыйк без, бәхет китмәсен. Дугалар кылыйк, иман китмәсен бездән. Тормыш бәрәкәтләр бирсен, инсаф тауфикларын бирсен, иман ижмахларын бирсен, жан жау купмасын. Барлык җинаятьләр китсен, акыл саф тойгылар бирсен, тормыш гүзәллеге артсын, яңа таң атсын. Яхшы яман мөһер бәндә, җаны тәнендә чакта. Хак юлыннан китмәсәк, гаип булыр тормышта. Кемдер сәхрәдә йөрер, кемдер гөл бакчада. Һәр кем тәкъдирен күрер. Дуга кылыйк без, бәхет китмәсен. Дугалар кылыйк, өмет китмәсен бездән. Дуга кылыйк без, шатлык китмәсен. Дугалар кылыйк, иман китмәсен бездән. Тормыш бәрәкәтләр бирсен, инсаф тауфикларын бирсен, иман ижмахларын бирсен, жан жау купмасын. Барлык җинаятьләр китсен, акыл саф тойгылар бирсен, тормыш гүзәллеге артсын, яңа таң атсын. Кул тотып бергә
Yıtılıp nurga Dua kılıyık biz Ümit gitmesin bizden Durmuş bereketler birsin İnsaf tofikların birsin İman icmahların birsin Can can kopmasın Varlık jinayetler gitsin Akıl saf duygular birsin Durmuş güzelliği artsın Yana donatsın Bismillahirrahmanirrahim Allahümme salli ala Muhammed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه صل وسلم وبارك عليه يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا سميع يا الله يا حليم يا الله يا سميع يا الله يا حليم صل وسلم وبارك عليه Бик зур рәхмәт, Газинур. Аллаға шүкір, шундай егетләребез үсеп китә, шундай кызларыбыз үсеп килә. Инде бу алга таба, демәк, Аксу студиясе белән берлектә башланып киткән әлеге мәүлид кичәләре һичшиксез дәвамлы булыр дип без өметләнеп калдык. Һәм инде алдагы елларга һичшиксез тагын да күбрәк җәмәгать белән бергәләшеп, менә шушы бәйрәм кичәләрендә вәгазьләр тыңлап, мөнәҗәтләр тыңлап үткәрергә насыйп булыр дип өметләник. Ә инде менә шушы мәүлид кичәләре үткәрелә башлаганның беренче елларыннан ук аны бик әтиләп күтәреп алышлар да булды. Менә шуларның берсе Сырнай фольклор этнографик коллективы. Алар беренче көннәрдән үк шушы мәүлид кичәсендә иҗади яктан башлап йөрүчеләрнең берсе махсус үзләренең репертуарына алган аларның әсәрләре дә бар. Менә шушы әсәрләрнең берсен без бу минутларда сезгә тәкъдим итәрбез дә. Сырнай фольклор этнографик ансамбле. Bismillahirrahmanirrahim.
Галәмнәрнең тәрбиячесе Аллаһы Раббыбызга барлык мактау шөкерләребез ирешсә иде. Сөекле Сәгъдебез Мөхәммәд пәйгамбәребезгә, аның сахабаларына, моннан ашкан әрвахләргә, әүлияләргә, пәйгамбәрләребезгә, илебез тынычлыгы өчен шәһид киткәннәргә, ата-бабаларыбыз рухына хәйр дуа вә сәламнәребез вә туктаусыз салават шәрифләребез әйләсә иде. Амин. Сырнай фольклор-этнографик ансамбле. Мөхтәрәм җәмәгать, менә бездә тагын бер күңелле вакыйга, күңелле күренеш барлыкка килде. Ул да булса, әле без моңа кадәр моннан берәр ел элек кенә шит башка милләтләрнең, әмма мөселман динендәге булган милләтләрнең дини рухтагы җырларын ишетеп, аларга соклана идек, хәтта аларга көнләшә идек. Әмма бүген инде шуңа сөенәбез. Безнең яшьләрнең дә һәм инде танылу алган артистларыбызның да репертуарларында мөнәҗәтләр бар. Алар рәхәтләнеп, тамашачылар күпләп, җәмәгать күпләп җыелган урында менә шушы мөнәҗәтләр дә әйтергә мөмкиннәр. Һәм менә күптән түгел генә, моннан ярты ел элек кенә тагын бер вакыйга булды. Моны әйтер идем, бу зур вакыйганың нигезе. Чөнки моңа кадәр галәти эстрада җырлары барыбыз, кайберләребез инде ул җырларны, эстрада җырларын безнең яңгырый башлауга сүндереп куя, әмма бар аларга шулай игътибар итүчеләребез дә, менә алар үзләренең иҗатларын эстрада җырларыннан башлаганнар иде. Әмма менә бүген инде алар аерылып, үзләре мөстәкыйль рәвештә иҗат итәргә карар кылдылар. Һәм нинди рәвештә? Аларның сайлаган юнәлешләре бөтенләй дә үзгә. Алар киләчәктә дини рухтагы җырларны башкарырга тиешләр. Бүгенге яшьләргә дә заманча итеп, бүгенге яшьләргә аеруча аларга, балаларга аңлаешлы рәвештә аңлату өчен алар ул җырларны эшләп, яздырып таратырга телиләр. Һәм аларга без чын күңелдән бу эшләрендә уңышлар телик. Һәм бүгенге кич, бүгенге Мәүлид кичәсе әле тагын шуның белән дә истәлекле. Бүген без аларны беренче мәртәбә, алар ул төркемне беренче мәртәбә исемен әйтеп сәхнәгә дәшәбез. Һәм аларга әйдәгез без бергәләп хәерле юл телик. Бу хак юлда уңышлар һәм каршылыкларга һич кенә дә бирешмичә аларның иҗат итүләрен теләп калдык. Сәхнәдә Раян төркеме. Ассаламу алейкум, дуслар. Ва рахматуллахи ва баракатуху. Киләсе әлеге җырыбыз Мөхәммәд пәйгамбәр дип аталыр. Ялыгы шуада шудан коткарыр өчен Аллаһтан бер илче Мөхәммәд яшәгән. Рухи элемдә аша һәрбер гамәле иман нуры өчен Алла хезмәте. Хира тау мәгәрәдә илаһи аваз Укы әй Мөхәммәд Аллаһ исменнән Коръәни кәриме Аллаһ индерә Мөхәммәд җанына ислам китерә. Мөхәммәд исме аның онтылмас. Ул бөек пәйгамбәр исламның газиз туры юл. Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям. Аллаһ үзе сайлаган соңгы пәйгамбәр. Кешелек бәхетенә хезмәт итүче. Гаделлекне яклап ул хак дин өчен. Шәригатьне яклап кызганмый кеше. Күпме халыкларны әйдәп ярдә Аллаһның мактавы аңа ирешә. Кылган эшләре аның игелек юлын яктыртты.
Яктыртучы иман нуры бит Мухаммад исме аның онтылмас Ул бейек пайгамбар исламның газиз туры юл Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Иңалы вазифаны Аллах йөкләгәч Мухаммад кызганмыйча багышлый үзен Тормышка ашыруда изге ниятен Сабыр түземлектә җиңә михнәтен Кешеләр күңеленә инану кертә Аллах хакына дип барыш йөртә Гаделлек яклы Аллах илчесе Мухаммадның даны мәңге сүрелмәс Мухаммад исме аның онтылмас Ул бейек пайгамбар исламның газиз туры юл Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Балагал ула бикамалихи كشفت الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله محمد اسمه aның unutulmaz Ул бейек пайгамбар исламның газиз туры юл Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem Рахмат. Енді келесі жырыбыз мына біздің арабызда отырушы, біздің көңілдерімізді шатландырып тұрушы, иманлы ақ яулыклар мына бәйләп безне сөендерүче мөселман хатын кызларына багышлап җырлыйбыз. Мөселман кызы дип атала. Син тугашта әткән ак яулык бүләк иткән Беренче елмаюыңда шунда ук булган икән Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга Үз тимәсен субханаллах, иманлысың шуңарга Балыбызың син асыл таш, үсеп җиткәч зур байлык Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә Янарында сакта тора гаскәр фәрештә Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә Янарында сакта тора гаскәр фәрештә Курыкмыйсың бер нидән дә Аллаһтан гына куркып Балкы әле бар дөньяга Исламның нуры булып Йөрәң үзлеп сөя сине Куеныңда күпме бала Син бит якты җир йөзендә Иң бәхетле ана Бала булсаң син асыл таш Үсеп җиткәч зур байлык Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә Янарында сакта тора гаскәр фәрештә
bizning ko'z qarasi Sen yıldız ol her düşte Yanarında sakta durar Askar askar ferişte Na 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 Bürkülüp tura her kiyen kiyemmenginen Bar müslümanlar yarata sinişin küngelinden Patşalarda, dervişlerde başı yasinen alda Şın müslüman kızığına bəxetli bula ala Sen bizning göz qarası Sen yıldız ol her düşte Yanarında sapta durar Askar askar ferişte Sen bizning göz qarası Sen yıldız ol her düşte Yanarında sapta durar Askar askar ferişte Na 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 Район төркеме. Рахмат бик зур. Рахмат. Район ураза тотучыларына кертә торган оҗмах капкасы дигән мәгънәне белдерә икән. Шуңа күрә инде Азат белән Вәлине элексез тыйнак кына чыгышларын Казан егетләреннән күргән булсагыз, менә бүгеннән инде алар Алла бирсә бер үзләре бердәмләшеп, берләшеп иҗат итәчәкләр. Мөхтәрәм җәмәгать, инде без әйткән идек, Мәүлид кичәләре беренче мәртәбә генә үткәрелми һәм моңа кадәргеләре үткәрелгәннәренең дә ничегрәк булганын, анда кемнәр катнашканын күрәсегез килсә, Аксу студиясы аларны DVD дискларда да тәкъдим итә. Хәзер тәнәфескә чыккач, үзегез караштыра алырсыз. Инде без хәзер 15 минутка сулыш алыйк. Аннан соң үзебезнең кичәбезне, Мәүлид кичәсен, вәгазьләр, мөнәҗәтләр кичәсен дәвам иттерербез. 15 минутка тәнәфес. Ничекләр түзәрсең, Ходай Тәгалә сиңа сабырлыклар гына бирсен инде, я Раббы.
Егетләр кирәк! Кызлар, егетләр кирәк. Җөббә буе җимбикәгә ни кирәк? Ярма күз кирәк, иннә белә җеп кирәк. Ул инәне тотарга оста куллы кыз кирәк. Мәдәликә һәҗиргә төшсә һуала, сезнең ише вакытка кыз бирсәң дә югала. Акбакын мәдәликә һәҗиргә төшсә һуала, сезнең ише вакытка кыз бирсәң дә югала. Ярма яр кирәк, яр булырлык кыз кирәк. Ул аягы төз кирәк, бир әбекәй кызыңны. Кашарга ашкыш юк, ашка салыр кызым юк, иргә бирер кызым юк, кайтыгыз да китегез. Бу кашарга ашкыш юк, ашка салыр кызым юк, иргә бирер кызым юк, кайтыгыз да китегез. Күккә менер баскыч бар, ашка салыр кызың бар, иргә бирер кызың бар, бир әбекәй кызыңны. Кашарга ашкыш бар, ашка салыр кызым бар, иргә бирер кызым бар, алыгыз да китегез. Бу кашарга ашкыш бар, ашка салыр кызым бар, иргә бирер кызым бар, алыгыз да китегез. Алыгыз да китегез, алыгыз да китегез. Аллабыз да китәбез. Сырнай фольклор этнографик ансамбле. Зур рәхмәт. Мәүлидин Нәби, гакыллы, саф күңелле, мәрхәмәтле зат туган көн бу. Матур, саф су бөтен дөньяны кирләрдән юган көн бу. Кояш нурын шәшеп, мөмин күңелләрне нурлаган көн бу. Кара йөзле кешеләрне каһәрләп, хурлаган көн бу. Имансызлар ва шайтаннар өмет изгән, көйгән көн бу. Фәрештәләр Худайга шөкер итеп башын игән көн бу. Бар дөнья ширек, вахшат, золымнан тәм табар чакта, ул эшләрнең юлына сәт чигәчәк зат туган көн бу. Очар кошлар, балыклар, барча хайваннар ясый бәйрәм. Алайса безгә бигрәк бәйрәм итәргә лаек көн бу. Моннан меңнәрчә еллар элек Шинәкәй тәхәллүсе белән шундый хезмәт язып калдырган. Инде без барчагызга да тагын бер мәртәбә хәерле кичләр, мөхтәрәм кардәшләр дип дәшәбез. Мәүлид кичәбезне дәвам иттерик. Һәм инде Мәүлид кичәбезнең аерылгысыз юлдашлары ул вәгазьләр, мөнәҗәтләр һәм дини җырлар. Алар безнең асылыбызны ачырга, асылыбызда калырга һәм үзебезнең юлыбызның хаклыгыннан шикләнергә урын калдырмаслык бер дәлилләр булып торырлар. Хәзер исә мин сезнең каршыгызга чакырасым килә Мәхмүд хәзрәтне. Аның вәгазьләре шулай ук безнең күңелләргә илаһи бер җылылык өстәр. Мәхмүд хәзрәт, рәхим итегез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кайсы бер кешеләр сорау бирәләр, хәзрәт диләр. Сез инде күп китаплар да укыган, һәм инде мәдрәсәләрне дә бетергәнсез, халык белән бик еш аралашасыз, һәм халык эчендә дә, хәзрәтләр арасында да төрле фикерләр бар, хәтта мәүлид турында да. Кайсы берләр әйтә, каян килгән инде ул мәүлидне уздыру, кайдан килгән инде ул шул хәдәр Мөхәммәд алейһиссәлам шушы шәхесне күтәрү диләр. Һәм бу сорауны бик еш кеше бирә, әлбәттә. Шушы сорауга җавап буларак Пәйгамбәребезнең олылыгы турында, аңа салават укуның файдасы турында һәм без бәндәләр түгел, Аллаһ Тәгалә аны олылый дигән бер фикерне белгертмәк өчен
аят укып китмәкче булам. Коръан Кәримдә бу аят 15 гасыр дәвамында мөселманнар укып килделәр һәм күп мөселманнар аны яттан да беләләр. Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәсен Мухаммад алейхиссаламны улылап әйтә: "Аузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Инналлаһа" Шунлыкта Аллаһ Тәгалә үзе ва мәлаикәтәһу һәм аның фәрештәләре Yusalluna alen nebi Muhammed peygamberge salavat okuylar. Onu medihliler. Onun ismin islerine çüreler. Ya eyyühellezine amenu ey iman kitiruşeler. Rabbim Allah diyuşeler. Bu galemnin hocası var. Ul birden bir Allah diyuşeler. Siz de Muhammed peygamberini ullap ona salavat eytigizdi. Allah Teala özü bizge buyura. Şuna göre bugünkünde biz onu ululap, ona salavat eytəbiz ikən, onu ılılıyız ikən, biz onu öz başımızdan çıkarıp işləmiyiz. Allah Teala'nın ayetine buysunub, onun sözüne buysunub, Allah Teala özü ılılağaş, biz nişik ılılamıq indi ılı peygamberini deyip, şu fikirde bulup, onu ılılarga tiyişbiz. Ama Peygamber aleyhisselamını hakiki ılılav nişik bula? Birinciden, onun tırmışı bilen tanışıp, anarga ıxşarga tırıшу. Birincisi, ikincisi ona salavat oku. Buna ikincisine tuktalıp gitesi kiyle. Şundan da salavatının şifası. Küp kişiler müracaat eteler, Hazret, tenge, janga şifa bulsun için nindirek dua okuyğalı deyip soruyorlar. Şuşu sırauğa cevap olarak eytesim kiyle salavat oku. Peygamberimizni iske çırıp ona dua kulu, şifalarının şifası şunda yata. Peygamberi aleyhisselam yanına bir sukur kilgen idi. Dim sukur. Ya Resulallah dedi. Senin suluşun da, kulların da, duan da şifalı. Min küpten indi sukraygan kişimin. Şuşu yaktı dünyanı küresim kile. Tağı da kübrek senin nurlu yüzüne karıysım kile. Bir dua kılsan idi de, şuşu küzlerim açılsaydı di. Muhammed aleyhisselam ana ite, ey bende, ey imanlı bende, dua kılığın kılmayım ama sana bir dua iretem di. Şuşu duanı devam etsen, şuşu duada devamlı bulsan, küzlerin açılır, şuşu dünyanı da, Allah birse inşallah benim belki nurlu yüzümünü de küresin di. Hem tüge kişiye şunday dua irete. Taharet algan vakitinde, hem taharet algandan soň kulunu küter hem dua kıl. Ey Rabbim, birinciden salavat et. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed. Ey Rabbim, siyikli benden Muhammed hürmetine küzlerime şifa bir deyip sıra. Hiç şiksiz küzlerin açılır di. İndi Peygamberimiz ölgen bola. Bu kişinin küzleri şundan da açıla. Taharet algan sayın bugün şuşu salavatına okup dua kılatırgan bola, in sınında ez küzleri açıla. Hem bu kişi ite, Peygamberimizini kurun kurmadım, ama lakin şuşu duanı devam etip şifasını kurdum di. Allah Teala'ya rahmetlerini eytetirgan bola. Şuna göre bir zor şifa var salavat okuda. Hem eytesi ki ta bir rivayet İbn Sirin degen bir galim hacga bara. Hacga bara da Ka'betullah yanında bir gacep kişini küre. Gacepliganın şunda bola, betenisi Subhanallah, Allahu Ekber, lebbeyk Allahümme lebbeyk deyip Allah Teala'nı zikir etip Ka'be yanında ileneler. Bu adım sayın salavat eyte. Adım sayın salavat eyte. İbn Sirin mindən sırı, ey bende di. Niye sindi zikirini koydun, Allah'ını koydun da salavat eytesin adım sayın di. Ne buldu bu halin bilen di? Salavat eytü bir kilişip bitmez bit bu Ka'betullah yanında di. Tegi bende eyte, sen kimdi? İbn Sirin eyte, min İbn Sirin di. Qarali sen tegi senin turunda galim diler, şul mindi sen di. Eyyi Allah Teala kabul etsin gilimligimne, eyyi şuşu galim indi min di. Halk dilinde şulay dip tanılam di. Qarali di, sen galim bulganga silim di. Gadi kişi bulgan bulsan silemegen bulur idim di. Hacga kilgen vakitimda, yani hacga çıkkan vakitimda tağda dirisirege, etiyim bilen yolga çıktık di. Etiyim kızganış kilip jite almadı di. Yartı yolda eceli buldu, ölüme kildi di. Yani canın birdi öldü, Ka'betullah'a kilip jite almadı. Hem ne gacapti, yolda etiyim vefat etkenden soň, canı çıkkandan soň, yezi kapkara buldu etiyimnin di. Onun ölüğün de ol kadar indi, tiki kaygılı ittirip kabul etmedim. Çünkü var bizde bu dünyadan kitabız di.
ул изге юлда, Алла юлында иде, иншалла. Аның хәле әйбәт булырга тиеш дигән фикердә идем ди. Әмма йөзе каралу гаҗәп булды ди. Йөзе кап-кара күмер кебек булды. Ни нәрсә икән дип бер чүпрәк белән йөзен каплап куйдым ди теге бәндә сөйли. Һәм арганда идем, йоклап киттем шунда ди. Кым өстендә башымны куеп. Төш күрәм ди. Нурлы йөзле, аппакка киенгән бер бәндә төшемдә килеп бара ди. Әтиемнең гәүдәсе янына ди. Әтиемнең йөзендә мин каплап куйган чүпрәкне алды да, йөзен кулы белән сыртты ди. Һәм йөзе нурланып китте. Мин анардан сорадым ди, кем син дип әйттем ди. Коръән ингән пәйгамбәр Мөхәммәдмен мин диде ди. Мин әйттем ди, нигә минем әтиемнең йөзе каралды? Син кулың белән сыртканнан соң нурланды, ни булды? Дигәч ул миңа аңлатты ди. Синең әтиең намаз уку белән бергә аның кайсы бер гынахлары да бар иде. Кайсы бер яшерен гынахлар эшли иде ул. Әмма ләкин шушы гынахлары аның йөзен кара итте. Әмма ләкин ни өчен мин бүген килдем һәм аның йөзен сыпырдым? Чөнки ул миңа күп салават әйтә иде. Күп салават әйткәнгә күрә Алланың әмре булды, бар, сиңа дуа кылучы, салават әйтүче бәндәнең нурлы кулларын белән сыпыр дип әйтте. Мин килдем дә аның йөзен сыпырдым, шуңа күрә аның йөзе нурланды дип әйтте. Шушы кеше әйтә, уянып киттем. Әтиемнең йөзен ачтым, чыннан да әтиемнең йөзе тулы ай кебек яктыра иде дип әйтте. Шуңа күрә әтиемне күмдем инде шушы урында, хаҗга килеп җиткәнчә адым сайын салават әйтеп киләм һәм гомремнең азагына кадәр салават әйтәчәкмен дигән бер теләгем барлыкка килде. Шуңа күрә Кәгъбәтулла янында да салават әйтәмен диде теге бәндә. Шуңа күрә хөрмәтле дин кардәшләрем, салават әйтү ул шифа, салават әйтү ул нур. Бер насихат әйтәм, күп салават әйтегез. Күзегездә, йөзегездә бер нур барлыкка киләчәк. Башка кешеләр дә моны күрәчәкләр. Салават кешенең җанына да, тәненә дә, битенә дә нур һәм шифа бирә. Тагы бер сүз белән вәгаземне, насихатымны битерәм. Ни өчен Мәүлид айында безнең ата-бабаларыбыз 2 кеше генә булса да чакырып өендә мәҗлес уздырганнар, Мәүлид мәҗлесен, беләсезме? Моның да сире бар. Изге борынгы китапларда шундый сүз язылган, әгәр дә Мәүлид айында бер кеше 2 кешене генә булса да чакырып Мәүлид мәҗлесе уздырса, бу йорттан бер нур чыгыр икән. Ул нур бер ел дәвамында торыр, ул йортка бер нинди кайгы да, хәсрәт тә, зәхмәт тә, сихер дә керә алмас. Әмма ләкин бер шарты бар, ул йортта гынах эшләнергә тиеш түгел. Әгәр дә бер йортта Мәүлид мәҗлесе уза икән, аның нуры сәбәпле бер зәхмәт кайгы кермәс ул йортка. Әмма гынах эшләнмәскә тиеш. Инде Аллаһ Тәала шушында утыруларыбызны да, шушында Мәүлид уздыруларыбызны да һәм милләтебезгә дә, һәм ватаныбызга да бер нур итсә иде. Шушы мәҗлесләр хөрмәтенә Аллаһ Тәала ачлык хәсрәтләрен, сугыш афәтләрен безгә китермәсен. Шушы Мәүлид мәҗлесендә, бәйрәмнәрендә, кичәләрендә әйтелгән салаватлар хөрмәтенә Аллаһ Тәала һәм дөньяда, һәм ахирәттә безнең сакчыбыз булсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Рәхмәт, Мәхмүд хәзрәт. Мөхтәрәм җәмәгать, без менә бүгенге көннәргә шушы хак ислам юлына ничегрәк килдек һәм ул юлда ниндирәк кыенлыклар ашырга, ниндирәк иртәләр, ниндирәк каршылыклар ашырга узырга безгә туры килде. Җыелды Мәккәнең мөнкирләр, мөшкирләре бер кия. Утырдылар киңәш йортында гапләп алар бер төн. Күңелләре усаллыклар, явызлыклар белән тулгач, җыен ясау гадәт иде аларда нәдүәдә көн дә төн. Ул авызындагы агулы чын явызлык шишмәсен агызып, сөйләде күп Әбу Җәһил күзләреннән яшьләрен тамызып. Идәттә, борчыда безне Мөхәммәд әптәр итте, итеп иптал миннәтләрне тәмам җүнтәрттерде ди. Табиq төрле чараларны, усаллыклар кылыйк без ди. Асат безгә Мөхәммәднең үзендә әптәр атауга. Ничек тә бер сәбәп табыйк аның эшләрен чуалтырга. Әмма пәйгамбәребезнең эше чуалмады. Бүген меңәрләгән еллар узгач та, өлкән, урта буыннарның гына түгел, яшьләрнең дә телләрендә шушы Аллаһ сүзләре һәм Аллаһ сүзләре безнең башкараган мөнәҗәтләребездә дә, буыннардан буыннарга күчеп килгән мөнәҗәтләребездә дә чагылыш тапкан. Инде сәхнәгә шулай ук бүгенге кичәдә сезне зурлап, сезгә үзенең
иҗат җимешен бүләк итәчәк башкаручыбызны чакырасым килә. Алинә Корбангалиева. Dünyada zahmet ümmet üçün Mustafa sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. İlahım bu alemini senin için yarattı, evvelden ahırgaşa senin ismin tarattı. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Sen nebiler tamamı, sen barının imamı, her kim seni medhalli ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Evvel peygamberler hammasi bildi seni, hammasi seyidi seni ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Kur'an indirdi sana, yolun bildirdi sana, şeriatını bildirdi ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Sen Allah'ın habibi, günahlarının tabibi, kıl şefaat bizlerge ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyke ya Mustafa Muhammed. Mekke şehrinde durdun, atan idi Abdullah, anan idi Emine ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Seni emin dediler, seni kerim dediler, seni görkem yaxşı dip bütün Mekke seydiler. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Sina buldu din İslam, kitabın buldu Kur'an, bütün gamelige sultan sen Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Ümmeti işin kiygen, bir köp hasretler ciğan, bir köp mihnetler şikken, ol Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Köp rahmet olasın sana, şok selam olasın sana, şefkat eyle bizlerge ya Mustafa Muhammed. Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Ebu Bekir Ömer'den Osman ile Ali'dir, Peygamberim yoldaşım, şehriyarlarım neredir? Sallallahu aleyküm ya Mustafa Muhammed. Алинә Корбангалиева. Мөхәммәд пәйгамбәрне зурлау, аңа мәхәббәт. Менә Сөләйман хәзрәт хәзер сөйләячәк вагызның кыскача гына шәрехләве шулайрак булыр. Сөләйман хәзрәт, рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Gaziz şehriyarı hem en yakın dostu Abu Bakr Siddiq razıyallahu anh sili.
Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen Mekke şehirine koşup bargan vaqtda көп авырлыклар сизгән идек. Мüşrikler bizne үтерәсе килделәр, вәләкин шул ук вакытта Аллаһ саклап калды. Зур кайгыларны күңел аркылы үткәргәннән соң, юлны тотканнан соң, минем шул хәлле ишәсе килде ди. Һәм безнең үзебез белән алган бер савыт сөт бар иде ди. Шушы сөтне ачып җибәрдем дә ишәсе kilse de barbar birinci itip Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'ga ustazıma Peygamberge birdim di. Peygamberimiz Bismillah aytib şu sütni içti dedi. Hem hatta min de tok buldum di. Sütni yaptım di. Sütni içmedim di. Ömer razıyallahu anh ayta günlerden bir gününde min Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bilen yolda bargan idim di. Şul hatlı көңілім тыныш иде ди. Шул хәтле сине бетерә алмый идем ди. Менә шушы күңел тынычлыгы, шул хәтле бәрәкәт, шул хәтле нур, һәм хәтта безнең яныбызда булган менә шушы фәрештәләр безнең белән сөхбәттә барганын сиздем ди. Һәм шушы тынычлыкны, шушы бәрәкәтне сизгәннән соңында күңелемнән чыкты ди. Һәм телемдә тыя алмадым ди, телемне һәм әйттем ди. Эй пәйгамбәр, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, min seni şul hәтле яратам, сиям, хөрмәт итәм. Min senin bilen bulasım kile, dünyada hem ahirette deyip aytdı di. Peygamberimiz yılmayıp mine karada da hem aytdı di. Sen özünün malından, mülketinden hem özünden de köbrek meni siyasinme deyip aytdı di. Gaylenden de köbrek, malından hem mülketinden hem gaylenden de köbrek istinrek köresinme meni deyip aytdı di. Min ettim iyi, sen benim işin istendi. Peygamberimiz yılmaydı bir kan vakit ötkeş mine aytdı di. Ya Ömer, özünden de istin meni koyasınma. Yok deyip ettim di. Özümden tügül di. Özümni bir katı yaratam di. Ondan son seni yaratam di. Peygamberimiz başın idi köpmüdür vakit ötkeşmeden arettim di. Özümden de istinrek yaratam di. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem günlerin bir gününde sahabeler yanında bir vaaz sili. Hem şuluk vakitte şuşunday bir söz aytı. Ey kişiler di. Eceller indi bizge karşı çıktı di. Ecellerimiz bizge karşı çıktı di, günlerimiz yakınaya di. Ahir zaman cite di, hem kıyamet aldı di. Allah'ını iske tişirigiz, Allah'ını unutmağız deyip aytdım di. Aytdı dedi bir sahabe basıp aytdı. Ya Resulallah, min Allah'a gıybedet kılam, lakin minim Allah'ını iske tişiriu, sina salavat aytdı di. Min Allah'ını iske tişirip, hakiki muhabbet iyesi bulgan zatka dığa oku, mina Allah'ını iske tişiriu bilen bir bulama deyip aytdı di. Күпме син миңа салават әйтәсең, күпме син миңа сәлам әйтәсең ди. Мин ди 5 вакыт намазымны синең белән укыйм ди. Сиңа кулдан хәтле килгәнчә ярдәм итәм ди. Калган вакытымның эштән бер өлешен ди сиңа салават әйтәм, сәлам әйтәм ди. Пәйгамбәрбез әйтте, минем белән булыр өчен ахирәттә сиңа бик күп тырышырга кирәк дип әйтте. Шул вакыттан соң мин Пәйгамбәрбезгә әйттем ди. Эй Пәйгамбәр, әгәр дә мин менә шушы эштән бер вакытны түгел, менә шушы ярты вакытымны сиңа, буш вакытымны сиңа салават әйтеп, сиңа сәлам әйтеп үткәрсәм, нәрсә булыр дип әйттем ди. Пәйгамбәрбез миңа әйтте, күп тырышырга кирәк әле сиңа, минем белән булыр өчен дип әйтте. Һәм шул вакытта әгәр дә мин менә шушы хәләл ризыкны табудан гайри, 5 вакыт намазны укудан гайри, бөтен буш вакытымны сиңа салават әйтеп, сиңа сәлам әйтеп торсам, мин синең белән булырмынмы ди. Һәм шул вакытта Пәйгамбәрбез миңа әйтте ди, шул вакытта синең күңелеңнән кайгың китер. Гаиләң тыныч булыр, кайгы күрмәс, күңелең синең җиңеләер. Һәм шул вакытта син минем белән булырсың дип әйтте. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e dua kılıp salavat eytu, Allah'ını zikir itu bilen bir. Şunlar göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat eytirge kirek. Biz başka türlü nişik özümüzün muhabbetimizni Peygamberimizge yöneltirte alabız. Nişik biz özümüzün muhabbetimizni bildirte alabız Peygamberimizge salavat eytip. Selam eytip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ga. Bugün günde köp kişiler çıktılar. Köp mullalar çit ilden okup kaytuşu mullalarımız var. Köp zor hazretler mevlüt ütkərige yaramay. Bu bidgat iken, din için has meclis tügül iken deyip eyte. Lakin biz bit Peygamberimiz zamanasında yaşamadık. Lakin biz ana barbar yaratabız, siyeviz. Hem biz ol günlerini iske tişirip, ol günlerini iske tişirip, kileşeğimizni ümit itəbiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine iya bulup anın bilen birge cennetlerge kirege.
Аның шәфаатына ия булырга. Шуның өчен мөхтәрәм җәмәгать, без тышкы кыяфәт белән пәйгамбәребезгә ошый алабыз. 2 көн кирәк сакал үстер өчен. Шалма шапан киеп җаулык бәйләр өчен күп эш кирәкми. Ләкин әле ул пәйгамбәргә ошау дигән сүз түгел. Иң мөһиме, күңелеңдә Аллаһка һәм пәйгамбәребезгә мәхәббәт булырга тиеш. Мәхәббәт дигән вакытта пәйгамбәребез шушындый сөйкемле һәм матур кеше булган икән. Аның матурлыгы йөзе белән генә чагылмаган. Без беләбез, иң күркәм һәм матур кешеләр беренчесе кем булган? Юсуф алейхиссалам. Һәм хәтта Абу Хурайра әйтә, Юсуфның матурлыгы ди, ярты матурлык булган ди. Һәм хәтта хатын кызлар, менә шушы Юсуфның йөзен күргән, Юсуфның буен санын күргәннән соң, алма ричеп утырган хатын кызлар бармакларын кискәннәр ди. Әгәр дә сез, Абу Хурайра әйтә, пәйгамбәрне күргән булсагыз иде ди. Табигиннарга сөйли бу. Әгәр дә сез пәйгамбәрне күргән булсагыз иде ди. Ул тагын да ямдырак матурлырак иде ди. Берсе сорый, ничек пәйгамбәр нинди матурлыгы бар иде соң аның ди. Юсуфтан да истинмәди. Юсуфтан 2 тапкыр истин аның матурлыгы бар иде ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә аңар дәрәҗә биреп, Аллаһ Тәгалә аңның артыннан кешеләр ияртеп, шушы дәрәҗә күләгәсе белән матурлыгын каплады ди. Әгәр дә менә шушы кешеләр пәйгамбәребезгә дәрәҗә бирмәсә, һәм шушы пәйгамбәрнең дәрәҗә шәүләсе матурлыгын капламаса, Юсуфның бармагын кискән хатыннар гына түгел, бөтен кешелек дөньясы аңар гашыйк булыр, аның йөзенә ди күңелләрен кисерләр иде ди. Мугаз исемле сахаба җылап утырган картлык көнендә. Һәм аның янына үзенең менә шушы аныклары килгән һәм әйткәннәр, "Дәват ник син җылыйсың?" дип сораганнар. Шул вакытта Мугаз җылап утыргач әйткән, "Әгәр дә сез пәйгамбәрне күргән булсагыз иде. Әгәр дә сез пәйгамбәрбез заманасында яшәгән булсагыз иде ди. Сез беләр идегез мин ни өчен җылаганымны" ди. Абу Хурайра әйтә, пәйгамбәрбез яныбызга чыгып ди. Аның йөзе белән генә түгел, аның елмаюы белән нинди генә бина булмасын, биналарның менә шушы түшәмләре яктырып китә иде ди. Шуңар күрә мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәрбезгә салават әйтү, мәҗлесләр уздыру, мәүлид мәҗлесләре уздыру пәйгамбәрбез заманасында булмаган. Ихтияҗ да булмаган. Чөнки пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үзе ул вакытта булган. Инде менә шушы табигиннар вакытында, хариҗитләр һәм дин сүзләрен, биек сүзләрен үз шәхси мәнфәгатьләренә җиңеп, үз шәхси мәнфәгатьләре өчен, дәрәҗә һәм мал өчен кулланган кешеләрне хакыйкый галимнәр, хакыйкый әүлияләр күргәч, әйткәннәр, дин булай бетә. Әгәр дә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга мәхәббәт уянмаса кешеләрнең күңелләренә дип. Әйдәгез менә шушы мәүлидләрне уздырыйк. Әйдәгез пәйгамбәребезнең туган айларында пәйгамбәр турында күбрәк сөйлик һәм аңар салаватлар әйтеп дип, шуннан килгән ул мәүлид бәйрәме. Пәйгамбәр бит ул зур начальник булмаган, үзенә юбилейлар уздырырга. Ул хакыйкый Аллаһ бәндәсе булганга күрә, ул кешеләрнең күңелләрендә шушындый мәхәббәт нурын яндырып калдырган һәм бүгенге көнгә хәтле дә ул сүнми. Шуңар күрә бәйтләр әйтү, салаватлар ул пәйгамбәребезнең сөннәте икән. Беренче пәйгамбәребезгә салаватны бәйт белән пәйгамбәребезнең шәкертләре, сахабалар Мәдинәгә күчкән вакытында, аны каршы алган вакытта җырлый башлаганнар. Пәйгамбәребезне күргәч диягә атланганнан сахабалар җырлый башлаганнар. Тала аль-бадру алейна. Караңгы төндә якты ай булып тудың син безнең арабызда, и Аллаһның илчесе Мухаммад дип әйткәннәр. Димәк, бәйтләр җырлау, салаватлар уздыру, мәүлид бәйрәмләренә бидгать дип әйтү, бу бик зур наданлык. Мунафиклар бер нәрсә белән аерылып тормаганнар пәйгамбәребез заманасында сахабалардан. Алар шундый ук сакаллы, шундый ук чалмалы, шундый ук кешеләр булганнар. Ләкин сахабаларның күңелләрендә пәйгамбәребезгә шиксез мәхәббәт шауклары җанган. Мунафиклар да алар ул булмаган. Аларның дөньяга зур мәхәббәтләре булган. Шуңар күрә без менә шушы хакыйкый сахабаларга тышкы кыяфәт белән түгел, менә шушы рухи халәтебез белән шарга тырышканга күрә безгә салаватлар әйтергә кирәк. Һәм бу айны бик мөбарәкләп, бик күтәрергә кирәк. Аллаһ Тәгалә рәхмәтендә булыйк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә бер кем миңа салават әйтсә, сәлам әйтсә, аңар үзем җавабын кайтарырмын ди. Пәйгамбәребезнең җавабына ия булып, ахирәттә дә пәйгамбәребезнең шәфаатына ирешеп, хакыйкый Аллаһ дуслары белән бергә
бергәләшеп, шушы көннәрне җәннәтләрдә искә төшерергә Аллаһ Тәгалә насип мияссар кылсын. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Бик зур рәхмәт, Сөләйман хәзрәт. Мөхтәрәм җәмәгать, инде безнең бүгенге Мәүлид кичәсендә бик күп кунаклар катнашты. Яшьләрне дә алар арасында без күрдек әйме. Әле танылган сәнгать эшлекләребездә һичшиксез чыгыш ясарлар. Хәзер исә мин сәхнәгә чакырасым килә бүгенге кичәбезнең иң зур кунагын. Ул Азат Сафин булыр. Һәм ул бүген безгә Юсуф китабыннан бер өзек укыр. Сез инде аңа күңелегездән генә теләктәш булыгыз һәм сезнең менә шушы аңа баккан нурлы йөзләрне күргәч, аңа көч иңәр Алла бирсә. Бер үк күз генә тия күрмәсен әлегә балага. Без инде Азатны хәзер барыбыз да бергәләшеп, үзебезнең нурлы карашларыбыз белән сәхнәгә дәшигәлә. Азат, әйдә, рәхим ит. Алар Йосыфның биленә бау тактылар, һәм туганлык шәфкатенә ут яктылар. Энәләрен шул кыяга салмакчылар, кемгә генә ялварса да бушка инде. Йосыф әйтте, һич гаепле эш кылмадым, сез әйткәнчә һич ярамас төш күрмәдем. Аннан соң да оятлы эш эшләмәдем, бичаракай шулай диеп иңри инде. Алар Йосыфның зарына бакмадылар, ялварулы үтенешен тотмадылар. Яһуданың сүзен санга сукмадылар, барчасы да багры катып ярсый инде. Йосыфны алар җирдән сирәп китерделәр, ат коесы кырыена җиткерделәр. Күзләреннән канлы яшьләр түгелделәр, ата хакын кардәшлекне саклаң инде. Бүген үлсәм кая миңа кәфен кирәк, инде миңа кәфен булсын шушы күлмәк. Үтә кансыз суык багыр каты йөрәк, күлмәккәен салдырдылар тартып инде. Алар әйтә бу сүзләрне безгә әйтмә, әйе Йосыф, син бездән кич рәхим көтмә. Ай кояш һәм бер йолдыз әнә күктә, кулың шишеп тун бирсеннәр диләр инде. Биленә бер бауны тагып төшерделәр, Йосыфны ул тар коега иңдерделәр. Шәфкать өзеп йөзләрендә дүндерделәр, берсе бауны урак белән кисте инде. Йосыф әйтә, яйла һәм син шәфкатьле, бичаралар өмете син мәрхәмәтле. Туганнардан калмадыла һич өмете, миңа ярдәм тик син генә кылчы инде. Рәхмәт бик зур. Азат Сафин. Инде менә онытылып бара торган китап уку рәвешләре дә безнең менә шушы Мәүлид кичәләренә мөнәсәбәтле. Алла берсә кире әйләнеп кайтыр дип без инде өметләнеп калыйк. Рәхмәт Азатка. Ялгышмыйча, иң мөһиме, барыбызны да үзенә каратып менә шушы өзекне өйрәнгән өчен һәм әле алга таба инде аның шушы китапны тулысы белән укыр көннәре безне шатландырыр көннәре булыр дип уйлыйбыз. Инде без кичәбезнең беренче өлешендә сезгә зур өметләр баглап чыгарган идек, сезгә тәкъдим иткән идек Илгиз Шәйхразиев дигән егетне. Ул бу юлы сезгә Манара бәйтен тәкъдим итә. Шулай ук аның башкаруында ул әйткән әлеге бәйт тә һичшиксез сезне ничектер бер рухландырыр, сезгә бер рухи азык булыр, уйланыр өчен бер җим булыр дип без өметләнәбез. Илгиз Шәйхразиев. Илгиз, рәхим ит. Илгиз килгән арада без хәзергә шунсын исегезгә төшерә торыйк әйме.
Ул да булса Мәүлид кичәләрен Аксу студиясы DVD дискларда тәкъдим итте. Сез инде аларны бәлки күргәнсездер, менә тәнәфескә чыккан арада караштырып, ул менә шушы бәйрәмнәрдә инде кемнәргәдер бүләк итәргә мөмкин. Алар да карасыннар. Хәтта моңа кадәр әле намазга басмаган кешеләр дә шул кичәләрне караганнан соң, алардагы вагызларны ишеткәннән соң, миңа калса уйланырлар үзләренең яшәешләре турында. Алар дөрес юлда булганмы? Алар моңа кадәр дөрес яшәү рәвеше алып барганмы? Һәм аларга үз тормышларында нәрсәне үзгәртергә кирәк? Һәм бу һичшиксез уйлану өчен бер җирлек булыр. Әгәр дә шушы сез материалларны, шул DVD дискларны, CD дискларны, сүрәләр яздырган җыентыкларны гына да якыннарыгызга бүләк итсәгез, ул аларны ничек тә булса, ник йөрмисең инде син мәчеткә, нишләп намазга басмыйсың инде дип аларны өндәгөнгә караганда да отышлырак булырга мөмкин. Шуңа күрә дә игътибар итегез менә шушы әйберләргә дә. Инде Өмет белән карыйм сәхнә артына, һәм безнең Илгизебез килеп җитте. Илгиз, күптәннән көтәбез, рәхим ит ярыйма. Инде вәгъдә ителгән манара бәйтен без игътибарыгызга тәкъдим итәрбез. Илгиз Шейхразиев. Мәүлид үзе. Иманара ойурагың Qarşı idi qiblağa Nişə yıllar zikr təsbih Əytə idin Allah'a İmanlara nişə yıllar Sin otardın nur bulub Sine kisep düşürgenler Yersin inde hur bulup İmanara isemene Kimler kuşup gitkenler Bir işerlik hemmer işin Sine kisep gitkenler Büyük büyük manarana Münafiklar süteler Ahirette münafiklar Temuğuna giderler Meşedeyde halklarga Minne aşığıp sütmegiz Minne turdan uzgan şakta Dığa kılmay ütmegiz Minne turdan uzgan şakta Dığa kılmay ütmegiz Илгиз Шейхразиев, зур рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, моннан меңнәрчә еллар элек иҗат ителгән бер хезмәттә Пәйгамбәр исемле менә шундый хезмәт бар. Андагы бер өзекне хәзер сезгә тәкъдим итмәкче булам. Ходай кушты мине белдер диеп халыкка хаклыкны. Диде, син җир йөзенә чәч караңгылыкка аклыкны. Диде, син инде аларны тизендә чын вә хак дингә. Арма, туктама, толма, кичә көндез тырыш, димлә, ике дөньяда да булсыннар, диде Тәңрем. Гөнаһлы булмасын бәндәләрем, тотсын минем әмрем. Кирештем мин итим иҗра диеп буйырганны хакның. Киреп арасына вахшәттә яшәгән халыкның. Дидем, сезгә мин илче итеп җибәрде бит Тәңре. Явызлыктан дүнеп иманга килсеннәр дип әмре. Дидем, сез Тәңредән куркыгыз, явызларга тәмугатлы җире бар, изге кулларга ыжмахы бар, татлы суы бар. Миңа Раббым бәян иткән ул әмерне мин аларга бәян иткәч тотындылар алар мине яманларга. Шуңа каршы булып дошман алар миңа бары бердән диделәр: "Чык,
югал моннан, торыр булма безнең белән. Әгәр тиз чыкмасаң, моннан сине хур итәчәкбез. Качып өлгер, котыл, юкса башыңа да тиз җитәчәкбез. Менә качтым аларның яннарыннан, тиз гаип булдым. Бузык җирдән ерак бер сахрага чыктым да киченәм, сахрада ялгыз гына яшим тынычта мин. Сагынам, ялварам хакка алардан арала дип мин. Кичә көндез Худага мин булдым кыллык белән мәшгуль. Сәгадәт шул, миңа чөнки рәхәт шул, бу мөкаддәс юл. Илдус хәзрәт, рәхим итегез. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir aytgan sözünde وَمَا بُغِثْتُ إِلَّا أَنْ أُتَمِمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ Yani min bu yeryüzüne, dünyaya kişilerini fakat görkem, edep, ahlakka öğretir için güne kildim di. Umumen İslam dinin Allah subhanahu wa ta'ala bu dünyaya jibergende kişini doğru yolga bastırı bilen birge kişini kişi itip terbiyelensin için kişi bulup bu dünyada yaşayan vakitte şu dünyanı bizer için bar kıldı. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin şu dünyaya kilüğü de üzerine göre bir nurdan bulganlığını biliriz. Hem bu dünyaya kilüğünün de sebebi ya Resulullah eğer de sen özünün nindi ikenliğini bilesin kilse de Allah Teala ayta inneke le hulukun azim. Sen şundi huluklu, edepli kişidi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge yersegizdi Allah Teala ayta. O vakitte Allah Teala'nın süyüklüleri bulur idigizdi. Küp vakitte biz din İslam'ın bir yaklığına, bir katlığına, nindidir bir cismi, yani ten yağın, ten gıybadeti bilengine alıp barını köz alıyız, közde tutabız. Ama en mühimi bit, Allah Teala'nın aytgan sözleri, Allah Teala sizning tashqi qiyofatingizga qaramay, ishkingizga, ko'nglingizga qaraydi. Ko'nglingiz tugel bo'lsa, ko'nglingiz durust bo'lsa, taningizning jismiy ibodatingizda durust bo'lashaqdi. Albatta, bir yoqnig'ini qoldirib, ikkinchi yoqni ustga qo'yu, bu bir nindida qissalarga siymay turgan, bir nindiga yo'lga kirmay turgan narsadir. Chunki agarda biz tashqi qiyofat bilangina Alloh taolaga ibodat qilib ishimizda bo'sh bo'lsak, o vaqtda Alloh taolani biz tanimasak, ishimizdan kishilar oldinda menda diniy deb ko'rinar uchungina ibodatimizni qila turgan bo'lsak, u vaqtda albatta biz Alloh saqlasin ikki yuzlanib munofiqlik darajasine kiramiz. Ama indi işten min ko'ngildan ishonam, benim ko'nglim shista, lekin tegisin men kerak topmayim. Ko'nglingda bo'lsa, uning ibodati kerakmi degan kishida onsi da bir xatar, bir qo'rqinish. Onsi murtad deb atala. Yani dindan chiqqan deb atala. Benim ko'nglimda bor, benim Alloh ishda, amma tishdan bir narsa tashlarga kerakmi desa, Alloh saqlasin. Shunga ko'ra dinning eng birinchi, eng avval narsa ekanligini anglaganda ul da bo'lsa ul adab. Namoz o'qiymiz ekan, Alloh taolaning bir o'zi uchungina, onun rizolig'ini topir uchungina, ol rizo bo'lsin uchungina, agarda biz shu namozimizni boshqaramiz ekan, bu adablilik. Chunki adam bolasining şu dünyada edepli buluğu ul imanı bilen beyli. Eğer de kişi edepsiz, ahlaksız iken namaz okuyor, urazat tutar, başka türlü ibadetlerini ütüyor, lakin onun edebi, ahlakı yok iken bu vakitte ol kimşilikli bula. Kamillikte bulmuyor. Yani tügel bulmuyor onun dini. En birinçilerinde, en evvel elbette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgan sözde hem Allah Teala'nın şu Kur'an'ına dayanıp Kur'an'ı bilen baruğu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ol şu edepli, ahlaklı bulu. İman düşüncesi ol bir king
аңлатыла торган төшенчә. Шуңа күрә иманның иң әүвәлгесе ла илаһа иллаллаһ булса, иң ахыргысы юлда кешеләргә комачаулап ята торган бер шүпне, таш яки бер чыбык, яки бер бүгенге көндә бик тулып ята торган пиялаларны алып ташлау. Әмма инде шулай ук өстәп куя Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, уялчан булу шулай ук иманнан ди. Уялчанлык галәмәте ул әдәп галәмәте. Әдәпле булды исә кеше, димәк иманлы булды дигән сүз. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шундый булды. Әгәр дә без башка төрле, башка ниндидер бер кешегә ияреп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямдагы булган әхлакны тотмыйча, ниндидер әхлаксыз юлында йөрибез икән, ул динебез кимчелекле бер канатлыгына булыр, Алла сакласын. Умми Гайшәдән радиллаһу тәала анха сорадылар, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның вафатыннан соң, я Умми Гайшә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нинди иде соң, аның сыйфатларын, аның турышын, тормышын безгә сөйләп аңлатып бир әле дигәч, сез нәрсә Коръән укымыйсызмы иде? Сахабаларга әйтә. Коръәндә нәрсә язылган булса, анда нәрсә үтәргә тиешле дип боерылган булса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шушыны үтәде, шулай яшәде. Һәм иң беренче ул да булса, Аллаһ Тәгаләгә карата әдәп булганнан соң, икенче әти-әнигә әдәпле булуны күрсәтә. Шушыны тотты ул ди. Хәтта алар вафат булса да, ул аларны онытмады. Чөнки мөмин булган, мөселман булган бала әти-әнисен җәннәткә турыдан-туры алып керә дигән сүзне әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Ни өчен? Чөнки алар вафат булса да, ул бер туктаусыз намаз сайын, исенә төшкән сайын әти-әнисенә дуга кыла. Менә бу диннең улы бер әдәбе. Шулай ук аннан карата ирнең хатынга булган, хатынның иргә, баланың әти-әнинең балаларга карата, улыларга карата шәрәфле булган, ягъни шушындый дәрәҗәле булган султаннарга карата яки башка төрле кешеләргә карата булган әдәпләр. Әнә Хәзрәти Гали иртәнге намазга чыккан вакытта күршесеннән бер яһуди карты чыга. Яһуди картаеп беткән, нишләптер иртәнге намаз вакытында уянып урамга чыга да каядыр мәчеткә таба юнәлә. Мәчеткә таба барганда кулын артка куеп, кылтын шулай әкрен генә барган вакытта Хәзрәти Гали радиллаһу анһу узып китәргә кыймый. Улы кеше битти. Улы кешегә ничек аны узып китеп, анардан алда барып, анарга арканы күрсәтеп бару, ул бик зур әдәпсезлек битти. Шул вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның намазга чыга, инде ул вакытта камәт төшерәләр, намазны укый башлар. Инде ишетелеп тора, күп тә калмады, ләкин һаман ояла шушы улы кеше булганга күрә, чөнки аппак, шал сакаллы бер яһуди карты, әле мөселман да түгел. Шушыны узып китсәм бик зур әдәпсезлек булыр, улы кеше бит бу дип. Шушлай барганда инде тегендә йөрәге пытпылдый. Намаз укырга да кирәк. Аллаһ Тәгалә Җибраил галәйһиссәламны җибәреп, бар Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям рукука киткәч, беренче рәкъәтендә канатың белән аркасына басып тураймыйча торсын, Хәзрәти Гали килеп кушылып җәмәгать намазының әҗр савабын алсын дип җибәрә. Ул көнне ди сахабалар әйтәләр. Без ди бик узак рукукта тордык ди. Шуннан соң рукуктан турайып сәлам биргәннән соң, я Расулуллаһ, нишләп без моның кадәр узак тордык дигәч, Гали улы кешене хөрмәтләде ди. Әдәплелек күрсәтте. Шушы әдәплелеге бәрабәренә ул Аллаһ Тәгаләнең улы бер мәхәббәтенә лаеклы булды ди. Менә без дә әгәр дә шушы исламдагы әдәпләрне үтәсәк, Аллаһ Тәгаләгә карата, Пәйгамбәргә карата, әти-әниләребезгә карата, балаларыбызга карата, бер-беребезгә, ир-хатыннарга карата һәм гомумән кешеләргә карата нинди булуына карамастан әдәплелек, хөрмәт күрсәтәбез икән, иншалла, Аллаһ Тәгалә безне югары дәрәҗәләргә күтәрер. Аллаһ Тәгалә үзенең сөеклеләреннән кылыр. Инде менә шушында без Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәрен Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямгә салаватлар әйтеп, аны искә алып, шушында җыелдык. Әгәр дә бер җиргә җыелып, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям турында сөйләшә башласалар, аның турында бер-берсенә мәгълүмат бирә башласалар, шул вакытта Расулыбызның руханияте пәйда була ди.
Расулыбызның руханияты пәйда булган җирдә фәрештәләр иңә. Фәрештәләр иңгән җирдә нур була. Нур булган җирдә күңел тынычлыгы була. Күңел тынычлангач кешегә бәрәкәт килә. Күңел дә тынычлана, жан да тынычлана. Гаиләдә дә, тормышта, илкендә дә тынычлык, бәрәкәт була. Бәрәкәтсез булган вакытларны күз аллыйбыз, беләбез. Алла Тәала безне менә шушында сайлап китерде. Кемнедер шушында китермәде бит. Валлаһи менә шушында җыелуыбыз, Алла Тәала безне, һәрберебезне дә шушында сайлап китерде. Күпме кеше урамда, күпме кеше бүгенге көндә шушы вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмне олылаган вакытта, Алла Тәаланы зикр иткән вакытта өйләрдә утырып, ниндидер бер кирәкмәгән сүзләр сөйләшеп, бер-берсе белән талашып, бер-берсен рәнҗитеп, ниндидер бер гөнаһларда йөриләр. Алла Тәала бөтенесен дә китермәде бит. Сайлаган, арадан сайлап алган бәндәләрне генә китерде шушында. Аллаға шүкір. Нинди бәхет безгә. Алла Тәаләгә гыйбадәт кыла алуыбыз белән, дин исламда булуыбыз белән. Алай гына да түгел, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәте булуыбыз нинди улы бәхет, шатлык. Әйтеп бетергесез. Чөнки bütün өммәтләр дә кыямәт мәхшәрдә мәйданда тезелеп басып торганда, "Эй Мөхәммәд өммәте, иң беренче булып җәннәткә узыгыз" дигәч, bütün пәйгамбәрләр һәм өммәтләр шар ярып җылый башлаячаклар. "Я Раббым, ник безне дә шул вакытта дөньяга китермәдең? Ник бездә шушы Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм өммәтеннән булмадык икән? Без дә шулай җәннәткә беренче булып керер идек" дип, bütünüsü şarjılap kalacaktı. Nindi bәхет bizge. Şuşu dünyada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetinden bulup Allah Teala'nın gabitleri, gıbedet kıluşları bulup Allah Teala'nı sanlap Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge iyerip kişi bulup kalganlığa göre kişi bulganыбыз üçün Allah Teala'ga biz her vakit şükrana kılabız. Nindi zor bәхет deybiz. Allah'a şükür. Рәхмәт Илдус хәзрәт. Мөхтәрәм җәмәгать, хәзер сәхнәгә чакырачак, хәзер сәхнәгә чыгачак шәхес турында әллә ни күп сөйләп тә тору кирәкмәстер. Әмма шунсын әйтми калдыру ярамый. Ул үзенең бөтен гомерен, үзенең иҗатын халкыбызга, динебезгә хезмәт итүгә багышлады. Башта үзенең башкаруындагы халык җырлары белән безнең күңелләргә менә шу илаһи моңны иңдерде. Инде хәзер шушы мөнәҗәтләр белән ул безнең күңелләргә тагын бер яктылык исти. Хәер, зак сөйләп тору кирәкмәстер. Әйдәгез әле без аның үзен сәхнәгә чакырыйк. Халкыбызның танылган җырчысы, халкыбызның сөекле җырчысы Зөһрә апа Сәхәбиева. Бәйрәм, бәйрәм, бәйрәм көн бу. И кардәшләр, шатлык көн бу. Батыллыктан чыккан көн бу. Караңгылык биткән көн бу. Рәсулуллаһ ятим иде. Рәсулуллаһ ятим иде. Ятимнәрдә булды күзе. Әгәр күрсә ятимнәрне, хәлен сорар иде үзе. Рәсулуллаһ гает көнне урамнарга чыгып йөрде. Агач төбендә утырган бер ятим баланы күрде. Агач төбендә
Atam da yok, anam da yok deyip sabi cevap birde. Dedi Resulullah ona, atan bulayım meni sina. Ni sözün var söyle mina. Gözlerinden yaşlar ağa. Şulay digaş yetim eytti, minim kök balalar anda. Menip türlü tevalarga, şatlanıp yürüler barda. Dedi Resulullah ona, teva bulayım meni sina. Tiz menip otursin mina. Gözlerinden yaşlar ağa. Şulay digaş yetim bala, Resul jilkasına mindi. Resulullah tevakibi, tik anda munda yürüdü. Jilkasında yetim bala, Resul bik uzak yürüdü. Hiç düşerge dilemedi. Ul sabi güldü de güldü. Sin bitminim devam dedi. Yetim bala bik süyündü. Resulullah ona tağın kilerge vəğdələr birdi. Şulay digaş Resul ona, bala riza bulup qala. Resulullah ona qarab, gözlerinden yaşlar ağa. Akmulla, nasihat, yani kamillik sıfatları. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bizge in zor kıymet iman digen, iman bilgen kişilerge cennet digen, hem tağında bir zor kıymet namaz digen, namaz bilgen Kevserge susamaz digen, hem tağında bir zor kıymet namaz digen, namaz bilgen Kevserge susamaz digen. Allah'ın barlığına inan digen, Allah'ın birliğine inan digen, bu dünyada izgi işler işlep kaldır. İmanlığa dünya ahiret bəxt digen. İkinci kıymet nerse köngeli digen, köngeli bozuk kişi bendem
түгел деген бозықларға жер сүтіннен асты артық болмаса көңілің таза көміл деген. Үшінші қиммет нәрсе ғақыл деген. Имансызда ғақылы яғы тақыр деген. Аз ішкәдә ашуланып динін бұзар, иманын ул көфірлікке сатыр деген. Дүртінші қиммет нәрсе шүкір деген. Нигъмәтіне шүкірсізлік күфір деген. Ятқан жерден Құдай кешірер демәк хурлық. Иман шартын үйренмесе иван деген. Бешінші қиммет нәрсе хұлық деген. Хұлықсызлық әр шақ кетірер хурлық деген. Хұлықсызға келір бек көп хәсрәт деген. Аның юлы зұр ұпқынға туры деген. Алтыншы қиммет нәрсе әдәп деген. Әдәп деген мәхәббәткә сәбәп деген. Көфірлік әдәпліде тұрмағандай. Әдәпсізде иман тұру ғажап деген. Жетінші қиммет нәрсе сабыр деген. Сабыр кіші мұрадын табыр деген. Әр қойшанда сабырсызлық іші хурлық. Сабырсызлық башқа бәлә салыр деген. Қиық ұқны атқан білән туры кетмәс. Яуызларының иманлыға күші жетмәс. Құтырған үт ойға қарап үрген білән. Ғаләмдә тұрған айның нуры бітмәс. Яқшы әдәмні хурлау білән заты кетмәс. Аның изгі ішләрінің ізі бітмәс. Саф алтынны нәжісі кәдә буяу білән нәжіс кетер. Алтынның заты кетмәс. Saf altını nəcisi kədə buyav bilən nəcis kitər. Altının zatı gitməz. Зөһрә Сәхәбиева. Bir din галимінің хикмәтле бірнеше сөзі. Дус керек булса, Аллах җитәр. Байлык керек булса, канагать җитәр. Дошман керек булса, нәфсе җитәр. Насихат керек булса, үлем турында уйлау җитәр. Аллаһның рәхмәте булсын. Рәхмәт бик зур. Мөхтәрәм җәмәгать. Зур пайгамбар туган көн бу. Шатлык көне. Илаһым хөрмәтеңә шатлык тусын. Зур пайгамбар туган көн бу. Хаклык көне. Илаһым хөрмәтеңә хаклык тулсын. Җир йөзенә рәхмәт нуры иңгән көн бу. Илаһым бәндәләрен ярлыкасын. Җир йөзеннән карауйлар күтәрелеп, күңелләргә шәфкать итү уен салсын. Илаһым пайгамбар хөрмәтенә без яшьләрнең күңелләрен шат әйләсен. Алгы көндә ак бәхеткә юлдаш итеп, ил-йорт өчен яраклы бер зат әйләсен. Әнә шундый изге теләкләрдә калыйк. Инде
алдагы елларда Мәүлид кичәсе дигән яланнар күренсә, халык, җәмәгать һич кенә дә бу нәрсә була икән бу дип калмасын иде. Бер сүзне тәкърарласын. Мәүлид кичәсе була. Менә шундый Мәүлид кичәләрен шатланып, сөенешеп, бергә тагын да күбрәк итеп үткәрергә һәм әлбәттә бергәләшеп вагызлар тыңлап, үзебезнең булмышыбыз турында уйланырга язсын. Инде мөхтәрәм җәмәгать, бүгенгә безнең Мәүлид кичәсе ахырына якынлашты. Сезне 6 март кичендә Химиклар мәдәният сараенда да күрергә шат булырбыз, чөнки анда да сезгә җиткерәсе вагызларыбыз, сезгә җиткерәсе әле мөнәҗәтләребез байтак. Шуңа күрә очрашулар, мондый күңелле, дустана, җылы, нурлы, иманлы очрашулар күбрәк булсын иде дигән теләктә калыйк. Игътибарыгыз өчен, килүегез өчен барыгызга да ихлас күңелдән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Хәерле юллар үзегезгә.